Хәерле көн, исәмсез хөрмәтле тамашачыларыбыз. Без бүген сезнең белән тарихи вакыйга шаһитлары. Казанда Бөтендөнья татар конгрессының 8-нче съезды үз эшен башлап җибәрде. Россиянең 76 төбәгеннән 35 якын һәм чит илләрдән 1500 делегат Казанга җыелды. Быел 8-нче съезд Бөтендөнья татар конгрессының 30 еллыгына багышлана. Добрый день, дорогие телезрители! У нас сегодня грандиозное событие. 8-й съезд Всемирного конгресса татар. Из 76 регионов России, из 35 стран ближнего и дальнего зарубежья. 1500 делегатов собрались в Казань. В этом году съезд посвящается 30-летию Всемирного конгресса татар. Добро пожаловать в Казань! Хөрмәтле тамашачыларыбыз, инде делегатлар, шәрәфле кунаклар беренче көнне Пешән базарында булдылар Казанда. Икенче көнне Болгар җиренә сәяхәт кылдылар. Инде бүген башта Милли шура утырышында катнаштылар. Аннары дискуссия заллары булды. Һәр хәлдә бик эшлекле эш башланды. Һәм монда шундый матур чыгышлар, күркәм чыгышлар. Һәр хәлдә моны сүзләр белән генә әйтеп бетерә торган түгел. Ә хәзер берничә минуттан 8-нче съездның беренче утырышы башлана. Хөрмәтле милләттәшләр, хөрмәтле съезд делегатлары һәм чакырылган кунаклар, сезне съезд оештыру комитеты һәм шәхсән үз исемемнән Татар дөньясының мәркәзе Казанда ихлас күңелдән сәламлыйм. Быелгы съезд Бөтен дөнья татар конгрессының уставы нигезендә һәм Татарстан президенты Рөстәм Нургали улы Миннихановның указы буенча җыелды. Оештыру комитеты ягыннан әзерлек эшләре үткәрелде. Делегатларны сайлау Россия Федерациясындагы, чит илләрдәге һәм Татарстан Республикасы Бөтендөнья татар конгрессы составына керүче барлык оешмаларда да сайлаулар үткәрелде. 8-нче съезд эшендә барлыгы 1500 делегат һәм шәрәфле кунак катнаша. Шуларның 995 делегат һәм 505 кеше шәрәфле кунак булып. Безнең эшне башлап җибәрергә кворум бар. Хөрмәтле делегатлар, чакырылган кунаклар, без инде тарату ягыннан һәрберебезгә шундый мандатларны бирдек. Шуңа күрә бер генә тәкъдим булды. 8-нче Бөтендөнья татар конгрессының съездын ачарга дигән һәм шуны тавышка куям. Кем 8-нче Бөтендөнья татар конгрессын съездны ачу дип рөхсәт итә, кулларыгызны күтәрүегезне сөнем. Кем риза? Бик зур рәхмәт, төшерүегезне сорыйм. Битарафлар, каршылар, барсы да бердәм. Бөтендөнья татар конгрессының 8-нче съездын ачык дип игълан итәм.
Хөрмәтле делегатлар, Бөтен дөнья татар конгрессының 8-нче съездының 2 көнлек көн тәртибен игълан итәргә рөхсәт итегез. Беренче көн 8-нче съездның көн тәртибен раслау. Икенче сорау 8-нче съездның эчке органнарын сайлау һәм аларны раслау. Өченчесе Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының контроль ревизия комиссиясы хисабы. Дүртенчесе Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының контроль ревизия комиссиясының яңа составын раслау һәм чыгышлар. Икенче көн Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе хисабы, чыгышлар. Бөтен дөнья татар конгрессы милли шурасының яңа составын раслау, рәисен һәм урынбасарларын Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисен сайлау. Менә шу сорауларны без тәкъдим итәбез һәм инде шушы көн тәртибен мин кулга куям. Кем риза, кулыгызны күтәрүен сорыйм. Кем риза? Бик зур рәхмәт. Битарафлар, каршылар бердәм кабул итә. Көн тәртибенең 2нче пункты 8-нче съездның эшче органнарын сайлау һәм аларны раслау. Беренче итеп, хөрмәтле делегатлар, безгә мәртәбәле җыенның президиумын сайларга кирәк. Без тәкъдим итәбез президиумны 40 кешедән сайларга. Оештыру комитетының тәкъдимен исәпкә алып, президиум исемлеген персональ составын игълан итү өчен сүзне Башкортстан Республикасы делегаты Уфа шәһәренең татар теле укытучысы Лилия Галинур кызы Кәримовка бирәм. Рәхим итегез. Хәерле көн. Бөтен дөнья татар конгрессының 8-нче съезды президиумына түбәндәге шәхесләр тәкъдим ителә. Миңнеханов Рөстәм Нургали улы, Татарстан Республикасы президенты. Шәймиев Минтимер Шәрип улы, Татарстан Республикасы дәүләт киңәшчесе, Татарстан Республикасының беренче президенты. Мөхәммәдшин Фәрид Хайрулла улы, Татарстан Республикасы дәүләт советы рәисе. Сәфәров Әсхәт Әхмәт улы, Татарстан Республикасы президенты аппараты җитәкчесе. Фәйзуллин Алмаз Рәвил улы, Россия Федерациясы президенты администрациясының эчке сәясәт буенча идарәсенең дини оешмалар белән багланышлар департаменты җитәкчесе урынбасары. Шайхразыев Васил Габдулгаян Гаяз улы, Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе. Алапанов Халил Газбулла улы, Пермь крайының Барда муниципаль округы администрациясы башлыгы, муниципаль округ башлыгы. Акчурин Рәсим Сөләйман улы, генерал-полковник, Мәскәү ветераннар советы рәисенең беренче урынбасары, Мәскәү шәһәренең халык хуҗалыгы һәм дәүләт хезмәте академиясенең шәрәфле президенты. Акчурин Ренат Сөләйман улы, Совет һәм Россия кардиохирургы, Россия медицина фәннәре академиясе һәм Россия фәннәр академиясе, Башкортстан Республикасы фәннәр академиясе академигы, Татарстан Республикасы фәннәр академиясенең мактаулы әгъзасы. Әсәдуллин Альберт Нурулла улы, Совет һәм Россия эстрада җырчысы, РСФСРның ат казанган һәм Татарстанның халык артисты. Әбләзов Камил Алим улы, Бөтен дөнья татар конгрессы милли шурасы рәисенең урынбасары, Сарытау өлкәсе төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе. Бельянинов Андрей Юрьевич, Евразия халкы ассамблеясы генераль секретаре. Брагин Рәшид Евгений улы, Донецк халык республикасы мөселманнары диния нәзарәте рәисе, Донецк халык республикасы иҗтимагый палатасы әгъзасы. Газиев Идрис Мөдәрис улы, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, Россия Федерациясенең ат казанган артисты, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Мөфти Рәвил хәзрәт Гайнетдин, Россия мөфтиләр шурасы рәисе, Россия Федерациясе мөселманнары диния нәзарәте рәисе. Галкина Сәмитова Гөлнара Искәндәр кызы, Россияның җиңел атлетика буенча олимпия чемпионы. Гыйлметдинов Илдар Ирек улы, Бөтен дөнья татар конгрессы милли шурасы рәисенең урынбасары, Федераль татар милли мәдәни мөхтәрияте советы рәисе,
Россия Федерациясы Дәүләт Думасының Милләтләр эшләре буенча комитеты рәисенең беренче урынбасары. Гыниятуллин Рим Абдулла улы, Үзбәкстан татарлары һәм башкортлары аксакаллар шурасы рәисе. Дәүләтов Илдус Яткар улы, Бөтендөнья татар конгрессының милли шура әгъзасы, Оренбург өлкәсе Төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе. Дәүләтшин Альфред Әмир улы, Бөтендөнья татар конгрессының милли шура әгъзасы, Бөтендөнья татар конгрессының Башкортстан республикасындагы вәкиле. Джумаева Мөнирә Мәүлид кызы, Россия Федерациясының мактаулы гомум белем бирү хезмәткәре, Татарстанның атказанган укытучысы, Ульяновск өлкәсенең атказанган мәгариф хезмәткәре, Димитровград шәһәре 22-нче татар этномәдәни компонентлы мәктәбе директоры. Закиров Ринат Зиннур улы, Бөтендөнья татар конгрессының милли шура әгъзасы, Бөтендөнья татар конгрессы киңәшчесе. Захидуллина Дания Фатих кызы, Бөтендөнья татар конгрессы милли шурасы рәисенең урынбасары, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе президенты урынбасары. Захитова Алина Илнас кызы, Олимпия чемпионы. Зәйдуллин Рафаил улы, Бөтендөнья татар конгрессының милли шура әгъзасы, Татарстан Республикасы Язучылар берлеге рәисе, шагыйрь, Габдулла Тукай исемендәге Татарстан Республикасы Дәүләт премиясы лауреаты, Татарстан Республикасы Дәүләт советы депутаты. Юсупов Дамир Касым улы, пилот, Россия геройы, Свердловск өлкәсе. Конюкаев Фахреддин Бәдретдин улы, Бөтендөнья татар конгрессының милли шура әгъзасы, Самара өлкәсе Дуслык иҗади иҗтимагый оешмасы президенты. Карачурин Флюр Сәйер улы, Луганск халык республикасы Алчевск шәһәренең Таң татар мәдәният үзәге иҗтимагый берләшмәсе рәисе. Кәримов Тәүфик Әкрәм улы, Бөтендөнья татар конгрессы милли шурасы рәисе урынбасары, Казахстан халкы ассамблеясы рәисе урынбасары, Казахстан татарлары һәм башкортлары конгрессы республика иҗтимагый берләшмәсенең идарә рәисе. Колесникова Лена Рафик кызы, Бөтендөнья татар конгрессының милли шура әгъзасы, Чиләбе өлкәсе татарлары конгрессы башкарма комитеты рәисе, Чиләбе өлкәсенең закон чыгару җыены депутаты. Мөфти Әлбир хәзрәт Кырганов, Россия мөселманнары дини җыены рәисе, Россия Федерациясы иҗтимагый палатасы әгъзасы. Миргалиева Зилә Дамир кызы, Бөтендөнья татар конгрессының милли шура әгъзасы, Канаданың Мирас татар мәдәнияте үзәге җитәкчесе, Монреаль шәһәре, Канада. Насыров Ринат Хәмзә улы, Бөтендөнья татар конгрессының милли шура әгъзасы, Бөтендөнья татар конгрессының Төмән өлкәсендәге вәкиле. Мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин, Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте рәисе. Суфиянов Альберт Әкрәм улы, медицина фәннәре докторы, Россия сәламәтлек саклау министрлыгының федераль нейрохирургия үзәге баш табибы, Сеченовск университетының нейрохирургия кафедрасы мөдире, Рудайын уку фәнни нейрохирургия институты докторы, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясының әгъза корреспонденты, Татарстан Республикасының атказанган табибы, Төмән шәһәре. Мөфти Тәлгат хәзрәт Таҗетдин, Россия мөселманнарының үзәк диния нәзарәте рәисе. Таһиров Индус Ризак улы, Совет һәм Россия тарихчысы, тарих фәннәре докторы, профессор, Россия Федерациясының һәм Татарстан Республикасының атказанган фән эшлеклесе, җәмәгать эшлеклесе. Үлмәскулова Гөлсинә Хәйдәр кызы, Кыргызстан халкы ассамблеясының туган тел татар башкорт мәдәни үзәге республика иҗтимагый берләшмәсе рәисе. Хыснуллина Маулиха Тимершаев кызы, Бөтендөнья татар конгрессының милли шура әгъзасы, Кемерово өлкәсе Төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте советы әгъзасы. Шакиров Данис Фәнис улы, Бөтендөнья татар конгрессы милли шурасы рәисенең беренче урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе. Исемлек тәмам.
Бик зур рәхмәт сезгә, Лилия ханым. Хәзер инде хөрмәтле делегатлар, әйдәгез чабып алыйк ошанда. Минем инде бер генә теләгем бар, шушы әйткән кандидатларны хактан да эш президиумына составына кертергә. Мин тәкъдим итәм инде список белән һәм шуларга кем риза, кулларыгызны күтәрергә сорыйм. Кем риза? Рәхмәт бик зур. Чөрик, битарафлар, каршылар, бердәм бик зур рәхмәт. Хәзер инде хөрмәтле делегатлар 8нче съездның эшче органнар исемлегенә кіріп китәбез һәм сезгә аларны тәкъдим итәбез. Мандат комиссиясын сайларга тәкъдим итәм һәм ул 7 кешедән торачак. Комиссиялар исемлеген игълан итер өчен сүз Свердловск өлкәсеннән килгән делегат Рифат Рәшит улы Юсуповка бирелә. Рәхим итегез. Хәерле көн, исәнмесез? Мандат комиссиясы. Айзатулов Марат Минсәит улы, Чувашстан Республикасы татарларының милли мәдәни берләшмәсе иҗтимагый оешмасы рәисе. Гөбәев Салават Сәгыддин улы, Свердловск өлкәсе Түбән Сырга районы татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе. Свердловск өлкәсе татарлары Урал татарлары конгрессының идарә әгъзасы. Гыйләҗева Алиса Әмир кызы, Латин Америкасындагы Татлам татар иҗтимагый оешмасы рәисе. Чит илләрдә яшәүче Россия ватандашларының бөтен дөнья координация советы әгъзасы. Бер туган Перудагы Россия ватандашлары оешмаларының координацион советы рәисе. Лима шәһәре, Перу, Латин Америкасы. Ибрахимов Марс Минны Госман улы, Тверь өлкәсе татарларының милли мәдәни мөхтәрияте төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе. Латипова Индира Әбүзәр кызы, Башкортстан Республикасы татарлары конгрессының Туймазы шәһәре һәм Туймазы районы буенча җирле бүлекчәсе җитәкчесе. Тукаев Марс Рифкат улы, Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары, Россия Федерациясе төбәкләрендәге татар иҗтимагый берләшмәләре белән эшләү бүлеге җитәкчесе. Хәсәнова Рита Индус кызы, Будапешт шәһәрендәге Алифба татар җәмгыяте рәисе, Будапешт шәһәре, Венгрия. Список тамам. Рәхмәт бик зур. Хөрмәтле делегатлар, мандат комиссиясына тәкъдим иткән безнең делегатларны мин список белән тәкъдим итәргә теләр идем. Шуңа күрә кем аларны сайлауга үзенең ризыкларын бирә, кулларыгызны күтәрегез сорыйм. Кемнәр риза? Рәхмәт бик зур. Битарафлар, каршылар сайландылар. Хәзер инде секретариатка сайлауга күчәбез. Аны 7 кешедән тәкъдим итәбез. Рифат әфәнде, исемне әйтегез әле. Әсхәддинова Язилә Хаҗи Әхмәт кызы, Киров өлкәсе татарларының төбәк милли мәдәни мөхтәрияте рәисе. Ахунов Ринат Габдулла улы, Латвия татарларының Идел җәмгыяте рәисе. Байбиков Наил Закирҗан улы, Пенза өлкәсе Кузнецк районының татар мәдәнияте җәмгыяте иҗтимагый оешмасы рәисе. Карачурин Флюр Сәйяр улы, Алчевск шәһәренең Таң татар мәдәни үзәге иҗтимагый бүлешмәсе рәисе. Алчевск шәһәре, Луганск халык республикасы. Катыров Марат Сәфәр улы, Ибир татар милли мәдәни мөхтәрияте, Омск җирле иҗтимагый оешмасының башкарма директоры. Назаргулова Филүсә Сөләйман кызы, Башкортстан Республикасының Сәхиб Җамал татар хатын-кызларының социаль статусын күтәрү буенча төбәк иҗтимагый оешмасы идарәсе рәисе. Хаҗапов Ясауи Тахир улы, Ярославль өлкәсе татарларының төбәк милли мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы советы рәисе. Список тамам. Рәхмәт бик зур. Рифат әфәнде, мин делегатларга секретарьны сайлар өчен 7 кешедән список белән тәкъдим итәм. Кемнәр аңа риза, кулларыгызны күтәрүгезне сорыйм. Кем риза? Рәхмәт бик зур. Битарафлар, каршылар, секретариат сайланды. Хәзер инде хисап комиссиясына күчәбез. Без тәкъдим итәбез 9 кандидатны, исемлекләрне игълан итегез әле. Хисап комиссиясы. Бадгетдинов Марсель Рәсим улы, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура әгъзасы, Ростов өлкәсенең Якташлар татар башкорт милли мәдәни үзәге иҗтимагый оешмасының совет әгъзасы. Юсупова Зилә Винарис кызы, Төмән өлкәсенең Бездә ятим бала юк хәйрия фонды химаячеләр шурасы әгъзасы. Галиметдинова Рәмзия Дәүләт кызы, Бөтен дөнья татар конгрессының Казан бүлеге рәисе урынбасары. Зиннурова Фирдәүс Миргазим кызы, Кемерово өлкәсенең Анжера Судженск шәһәре Рәхим итегез дуслар татар клубы җитәкчесе.
Кәримова Альбина Илья кызы, Фаргана өлкәсе татар милли мәдәни мәгърифәти үзәге рәисе, Фаргана шәһәре, Үзбекстан. Кунакузин Фәргат Тәлгат улы, Ненец автоном округының туган як татар-башкорт якташлыгы төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе. Нафиков Филсур Марат улы, Башкортстан Республикасы татарлары конгрессының Мияка районындагы бүлекчәсе рәисе. Хабибуллина Эльвира Гинай кызы, Актуба өлкәсенең Шатлык татар-башкорт этно-мәдәни берләшмәсе иҗтимагый оешмасы рәисе, Актуба шәһәре, Казакстан. Хамитов Рөстәм Барый улы, Ставрополь крае Бәйрәм татар мәдәни үзәге иҗтимагый оешмасы рәисе. Тамам. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле делегатлар, хисап комиссиясын 9 кешедән список белән тәкъдим итәм. Кемнәр риза, кулыгызны күтәрегез сорыйм. Риза. Рәхмәт. Төшерегез битарафлар, каршылар сойланды. Хәзер редакция комиссиясенә күчәбез. Без 15 кеше тәкъдим итәбез, шуңа күрә спискны игълан итүегезне сорыйбыз. Редакция комиссиясы. Хамидуллина Камария Зиннур кызы, Җәмәгать эшлеклесе, Татарстан Республикасының халык укытучысы. Әбләзов Камил Алим улы, Бөтендөнья татар конгрессы милли шура рәисе урынбасары. Сарытау өлкәсе, Төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте рәисе. Батталова Саҗидә Рөстәм кызы, Бурятия татарларының Төбәк милли мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы советы рәисе. Гәрәев Амир Гыйльмидислам улы, Новосибирск өлкәсенең Төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешма президенты. Себер татарлары ассоциациясе Төбәк-ара иҗтимагый оешмасы рәисе. Гәрәева Гөлнара Рәзим кызы, Флорида татар җәмгыять координаторы, Майами шәһәре, Флорида штаты, Америка Кушма штаты. Гыйләҗев Искәндәр Аяз улы, Татарстан Фәннәр академиясының татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры. Дәүләтшин Альфред Әмир улы, Бөтендөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиле. Дмитрова Әлфия Хамеддин кызы, Болгарияның Идел буе болгарлары татар иҗтимагый оешмасы рәисе. София шәһәре, Болгария. Захидуллина Дания Фатих кызы, Бөтендөнья татар конгрессы милли шура рәисенең урынбасары, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе президенты урынбасары. Бик зур рәхмәт. Юк, гафу итегез әле. Тагын. Мөхтәсаров Фәрид Шамил улы, Мәскәү өлкәсенең Төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасының советы рәисе. Мөхәммәтҗанов Рафаэль Рифкат улы, Нижневартовск шәһәре, Мирас татар милли мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы рәисе. Мөхәммәтшин Рафиq Мөхәммәтша улы, Россия Ислам институты ректоры, Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте рәисе урынбасары. Муксинов Рафаэль Искәндәр улы, Европа берлеге илләре татарларының Европа татарлары альянсы, халыкара ассоциациясе рәисе киңәшчесе, Вильнюс шәһәре, Литва. Назин Салим Нәҗип улы, Барда районы татарлары һәм Башкортстанның мәдәни үзәге, иҗтимагый оешмасы рәисе, Пермь крае татарларының милли мәдәни мөхтәрияте, региональ иҗтимагый оешма рәисе урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының Пермь краендагы вәкиле. Шахин Ләйсән, Истанбул шәһәре, Идел Урал татарлары мәдәнияте һәм үзара ярдәмләшү җәмгыяте әгъзасы, Истанбул шәһәре, Төркия. Тамам. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле делегатлар, редакция комиссиясын 15 кешедән тәкъдим итәбез. Шуңа күрә мин тәкъдим итәм аларны список белән сайларга. Кем риза? Кулларыгызны күтәрегез. Кем риза? Рәхмәт бик зур. Төшерегез битарафлар, каршылар. Редакция комиссиясе сайланды. Бик зур рәхмәт сезгә. Шуңа күрә без эшчән органнарны сайлап бетердек. Хәзер, хөрмәтле делегатлар, безгә регламент турында шундый тәкъдимнәр була. Безнең инде була хәзер 2 доклад, 7 минутка хәтле сыйшырга, чыгыш ясаучыларга инде 6 минут мин тәкъдим итәм. Һәм булган сорауларны инде секретариатка язма рәвештә бирүегезне үтенеп сорыйм. Хәзер, хөрмәтле делегатлар, мандат комиссиясе хисабын тыңларга тәкъдим итәм. Ул чыгыш ясар өчен Чувашстан Республикасы татарларының милли мәдәни берләшмәсе, иҗтимагый оешмасы рәисе Марат Минсәит улы Айзатуловка бирелә. Хөрмәтле Василий Габдулгаязов улы, президиум әгъзалары, съезд делегатлары һәм Бөтендөнья татар конгрессының кунаклары.
Бүтін Дүния Татар Конгрессінің 8-ші съездына әзірлік ішлері Конгрессінің уставы негізінде алып барылды. Бүтін Дүния Татар Конгрессінің Милли Шурасы карары белән Россия Федерациясы төбәкләрендәге һәм чит илләрдәге татар милли мәдәни җәмгыятьләренә квоталар бүлеп бирелеп, агымдагы елның март аена юлланды. 8-нче съезд делегатлары төбәкләрдәге татар иҗтимагый оешмалары, шул исәптән хатын-кыз, төбәк тарихын өйрәнүчеләр һәм яшьләр иҗтимагый җәмгыятьләре вәкилләренең гомум җыелышында 29 апрельгә кадәр сайланды. 13 майга кадәр Бүтән Дөнья Татар Конгрессы башкарма комитетына делегатларны сайлау беркетмәсе һәм делегат анкеталары юлланды. Бөлеп бирелгән квота негезендә Татарстан Республикасыннан 113 делегат, Россия Федерациясы төбәкләреннән 706 делегат, чит илләрдән 176 делегат сайланды. Барлыгы 995 делегат. Бүгенге пленар утырышта делегатларның 943 катнаша, ягъни эшне башлау өчен кворум бар. Барлык беркетмәләрне, анкетларны һәм теркәү кагазларын тикшереп чыкканнан соң, мандат комиссиясе түбәндәгеләрне җиткерә. Съездга Татарстанның барлык район һәм шәһәрләреннән тыш, Россиянең 77 төбәгеннән 35 чит илдән делегатлар һәм шәрәфле кунаклар килде. Конгресс съездында беренче тапкыр Перудан, Россиянең Хакасия Республикасы һәм Новгород өлкәсеннән вәкилләр катнаша. Иң зур делегация Башкортстан Республикасыннан. Башкортстаннан килгән делегатлар һәм шәрәфле кунакларның гомум саны 136 кеше. Чит илләрдән иң зур делегация Казахстан Республикасыннан, барлыгы 27 делегат һәм шәрәфле кунак. Съезд делегатларының 44% хатын-кызлар, 56% ир-атлар, 89% югары белемле, 11% урта һәм махсус урта белемле. 8-нче съезд эчендә делегатлар һәм шәрәфле кунаклар арасында 5 Россия герое, 7 Олимпия чемпионы, 105 фән кандидатлары һәм 64 фән докторы, 44 профессор, ат казанган исемгә лаек булган мәгариф хезмәткәрләре, сәнгать эшлекләре, матбугат һәм масса күләм мәгълүмат чаралары хезмәткәрләре, ихтисатчылар, табиблар, авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре, халык артистлары, халык язучылары, танылган спортчылар һәм башка тармакларның вәкилләре бар. Делегатларның уртача яше 49 яшь. Иң өлкән делегат Кыргызстан Республикасыннан Сәйдәшев Лерон Шейхи улы. Аңа 88 яшь. Иң яшь делегатларыбызга 18 яшь. Иң яшь делегатыбызга 18 яшь. Ул Донецк Халык Республикасыннан килгән Брагин Дамир Адил улы. Бүген безнең арабызда үзләренең гомер бәйрәмнәрен, туган көннәрен билгеләп үтүче милләттәшләребез бар. Аларны барлык катнашучылар исеменнән котлыйбыз, озын гомер, саулык, сәламәтлек һәм милләткә хезмәт итүдә уңышлар телибез. Шулай ук үзләренең юбилейларын билгеләп үтүче катнашучыларыбыз да бар. Алар Түбән Новгород өлкәсеннән делегат, Түбән Новгород өлкәсе Төбәк татар милли мәдәни мөхтәрияте башкарма директоры Шәрәфетдинов Тимур Наил улы. Аңа бүген 35 яшь. Башкортстан Республикасыннан шәрәфле кунак Мөхәммәтҗанов Азат Мөнир улы. Аңа бүген 65 яшь. Башкортстан Республикасыннан шәрәфле кунак Бәкеров Ирек Гомәр улы. Аңа бүген 70 яшь. Бүтән Дөнья Татар Конгрессының Яшел Үзән муниципаль районындагы җирле оешма җитәкчесе Мирхайдарова Әлфия Хабир кызы, аның да бүген юбилее 75 яшь. Хөрмәтле Тимур әфәнде, Азат әфәнде, Ирек әфәнде, Әлфия ханым, сезне сәхнәгә чакырабыз.
шул ук вакытта җәмәгать бик дөрес булыр дип уйлыйбыз. Безнең җитәкчебез Ринат Зинуровичның да бүген туган көне. Әйдәгез әле аңа аерым рәхмәт әйтеп, кул чабып усанса үтелик. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Хөрмәтле президиум, мөхтәрәм делегатлар һәм кунаклар. Делегатлар турында барлык кирәкле мәгълүматлар әйтелде. Мандат комиссиясы барлык документларның дөрес икәнлеген раслый һәм делегатларның вәкаләтләрен танырга тәкъдим итә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Марат әфәнде. Безнең өчен бу бик мөһим. Без аны әйтәбез инде менә бүгенге килгән делегатларның уртача безнең картабыз, карап тордык, кайдан килдек. Яшьләр дә, олылар да, менә субханалла, татар милләте дигәндә ул һәрвакытта да данлы милләт булды. Россия геройлары, профессорлар, фән докторлары, һәм инде олимпия чемпионнары, дөнья чемпионнары, һәм күп итеп мәдәният, мәгариф, бүтән хезмәт кылуларында аксакалларның булырда бу безнең өчен зур байлык. Алар инде менә шәхсне, милләтне алып баралар. Менә шул ук вакытта без бит инде үзебездә балалар булгачтан, әгәр дә безнең президиумда шундый аксакаллар арасында беренче җитәкчебез Индус Ризак утыра икән. Әгәр дә ике бер туган абыйлы, энеле Акчуриннар, Расим Сулейманович белән Ринат Сулеймановичлар һәм бүтәннәр дигәндә, менә бу милләтнең йөзек кашыклары һәм инде һәр вакытта да Аллаһ насип итсен шулай булып торырга. Бик зур рәхмәт барыбызга да. Хәзер инде көн повесткасы нигезендә безнең икенче сорауга күчәбез инде. Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының контроль ревизия комиссия хисабы белән доклад ясар өчен комиссия рәисе Астрахан өлкәсе делегаты Әнвәр Ибрагим улы Алмаевны чакырам. Рәхим итегез. Хөрмәтле Василий Гаязович, хөрмәтле Данис Фанисович, кадерле президиум, кадерле дуслар, иң беренче чиратта сезне Астрахан татарлары исеменнән сәламлыйм һәм бөтен дөнья татар конгрессының 8-нче съездына нәтиҗәле эшчәнлек теләп калам. Бөтен дөнья татар конгрессында ничек эшләр барганын Василий Гаязович үзенең докладында съезд делегатларына бик җентекле итеп тапшырыр. Без аны иртәгә тыңларбыз Алла бирсә. Бөтен дөнья татар конгрессы уставы нигезендә контроль ревизия комиссиясы 2017-2022 еллар дәверендә 3 тапкыр тикшерү үткәрде һәм устав буенча тулысынча үз вазифасын үтәде. Тикшерүләр нәтиҗәсендә бөтен эшчәнлеге, бөтен дөнья татар конгрессы уставына туры килә. Бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан финанс көлемен максатсыз куллану устав кагыйдәләренә каршы килү булмады. Без инде ревизия комиссиясыннан бик зур рәхмәтләре әйткебез килә исполкомга, Василий Гаязовичка, Данис Фанисовичка яхшы эшләрне алып барган өчен. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, Әнвәр абый. Без үзебезнең фонд аша исполком дибез инде, исполком эшләре нигезендә шулай финанслар җәлеп итәбез, ләкин һәр вакытта да безнең өчен иң зур сорауларның закон нигезендә эшләү. Шуңа күрә безнең бухгалтерия ул налог инспекциясына һәр вакытта да карап торыла инде. Менә шулай үзебезнең дәрәҗәле контроль ревизия комиссия булуы тагын да безгә хатадан китәргә һәм дөрес устав нигезендә, закон нигезендә эшләргә мөмкинлек була. Анар Ивашмызның күп еллар ревизия комиссиясе булып эшләде, эшли. Шуңа күрә аңа, аның комиссиясына зур рәхмәтләрне белдерәбез. Һәм инде мин тәкъдим итәм шушы хисапны игътибарга алырга дип. Һәм
4-нче пунктка күчәбез. Конгрессның уставы нигезендә контроль ревизия комиссиясының яңа составын сайлауга күчәбез һәм аны тәкъдим итер өчен Бөтендөнья татар конгрессының Түбән Кама бүлекчәсе җитәкчесе, Бөтендөнья татар конгрессының милли шура әгъзасы Рөстәм Мәҗит улы Ганиевка бирәбез. Хәерле көн, кадерле президиум, хөрмәтле газиз милләттәшләрем. Рөхсәт итегез сезне барыгызны да Бөтендөнья татар конгрессының 8-нче съезды белән һәм аның 30-нчы ел конгрессының юбилее белән бөтен Түбән Камалылар исеменнән, шәхсән үземнең исемнән сезне котларга, сезгә барыгызга исәнлек, саулык теләп, тату гына игелекле эшләр эшләп, телебезне, гореф-гадәтләребезне, динегезне саклауда бергә тату иттереп, матур иттереп безгә яшәргә насип бирсен Ходай. Бөтендөнья татар конгрессының башкарма комитетының контроль ревизия комиссиясе. Хаснуллина Маулиха Тимиршаев кызы. Кемер өлкәсенең генераль региональ милли мәдәни мөхтәрият советы әгъзасы. Гайсин Илгиз Зайнелгараб Мариэл Республикасы татарларының Төбәк милли мәдәният мөхтәрият рәисенең беренче урынбасары, Мариэл Республикасы татар мәдәният үзәге директоры. Левшевич Эльвира Ансаф кызы, Беларусь Республикасы Чишмә татар башкорт мәдәни мирасы халыкара иҗтимагый берләшмәсе рәисе, Мин шәһәре Беларусь. Тахиров Кадим Минур Минсалих улы, Магнитогор шәһәренең татарларының татар рухи җирле милли мәдәни мөхтәрият иҗтимагый оешмасы советы рәисе. Халитов Шамил Камил улы, Томс өлкәсенең татар мәдәният үзәге өлкә дәүләт автономия мәдәният учреждение директоры. Хажипов Ясави Тахир улы, Ярослав өлкәсенең татарларының Төбәк милли мәдәни мөхтәрият иҗтимагый оешмасы советы рәисе. Халилов Игорь Нақип улы, Саха Якутия Республикасы туган як татар мәдәни үзәге иҗтимагый оешмасы рәисе. Тәмам. Бик зур рәхмәт. Җәмәгать инде шушы яңа хисап һәм ревизия комиссиясының әгъзалары тәкъдим итте. Мин список нигезендә аларны расларга тәкъдим итәм. Кемнәр риза, кулыгызны күтәрүегезне сыйм. Рәхмәт бик зур. Битарафлар, каршылар кабул итте. Шуңа күрә инде без ихлас күңелдән тәбриклибез. Бу җаваплы эштә менә мин юкка гына әйтмәдем. Безнең Андрей Григорьевич күпме еллар булып, безнең комиссия ягыннан исполком эшенә бер генә дә шелтә булмады. Менә ул дөрес эшләү беләү, алдан күрсәтү беләү, һәм инде тормыш алга бара, урында гына тормыйбыз, яңа кешеләр килә. Менә шу эшне дәвам итегезне сорыйм. Һәм инде мин ревизия комиссиясын хәзер чыгып, аның рәисен сайлап, безгә монда съездга игълан итүегезне сорыйм. Сезгә аннары сүз бирәмен. Хөрмәтле делегатлар һәм кунаклар, инде безнең көн тәртибендә чыгышларга күчәбез. Иң беренче безнең менә конгресс дигәндә, чит өлкәләрдә эшләгәндә 2 министрлык белән һәр вакытта да бердәм эшлибез. Ул безнең инде Мәдәният министрлыгы һәм Мәгариф министрлыгы. Шуңа күрә безнең тәртип шулай. Хәзер аларга сүз бирәбез. Мәдәният министрлыгы дигәндә инде ул министрның урынбасары Дамир Данил улы Нутфуллин. Безнең каршыда 2 министр чыгыш ясарга тиеш иде. Мәдәният министры бүген Ирада Хафизановна кирү экзаменына бара, ул магистратурага. Аның хәзер экзамен вакыты, әйдәгез аңа уңышлар телик, кирсен, эшләсен, файдасы тисен. Инде Исур Гәрәш Мәдәният министрлыгының, Мәгариф министрлыгы ул отпускыда. Васил Гәрәш, кирәк дисәгез, мин читтәрәк килеп җитәм дигәнем. Рәхмәт очрашырбыз. Шуңа күрә урынбасары чыгыш ясар. Шуңа күрә ачуланмагыз, ни өчен министрлар алар булырга тиеш, ләкин без инде рөхсәт иттек аларның урынбасарларына чыгыш ясарга. Дамир Данил, рәхим итегез. Хөрмәтле президиум, мөхтәрәм съезд әгъзалары. Россия Федерациясендә Россия халыкларының мәдәни мирасы елы һәм Идел буе Болгар дәүләтендә рәсми рәвештә ислам динен кабул итүгә
1100 ел тулу дип игълан ителгән 2022 елда Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы, Татарстанның башка министрлыклары һәм ведомстволары, Татарстан вәкиллекләре, фәнни иҗат берләшмәләре һәм иҗтимагый оешмалар белән тыгыз элемтәдә безнең ватандашларыбызның рухи ихтыяҗларын канәгатьләндерүгә, республикада яшәүче халыкларның гореф-гадәтләрен саклауга һәм популярлаштыруга юнәлдерелгән эш алып барыла. Татарстан Республикасы мәдәният үстерү, татар халкының милли үзенчәлеген саклап калу, Татарстан Республикасында дәүләт милли сәясәтен гамәлгә ашыру, Татарстан Республикасы дәүләт телләрен һәм Татарстан Республикасында башка телләрне саклау, өйрәнү һәм үстерү дигән 4 дәүләт программасы чаралары кысаларында ел саен 450-дән артык мәдәни, мәгърифәт, белем бирү, фәнни тикшеренү характерындагы чаралар тормышка ашырыла. Ел сайын уздырыла торган масштаблы халыкара төбәк-ара мәдәни проектлар, Түгәрәк уен бөтен Россия татар фольклор фестивале, Идел-Йыр төбәк-ара театр коллективлары фестивале, Татар моңы халыкара яшь башкаручылар телевизион конкурсы, Рашид Вахапов исемендәге халыкара татар җыры фестивале, Татар кызы бөтен Россия конкурсы һәм башкалар алар урынында иҗтимагый оешмалары тарафыннан үткәрелә. Иң яхшы эшләр һәм башкаручылар республика башкаласына йомгаклау чараларына чакырыла. Ел саен Мәдәният министрлыгы Россия төбәкләренә һәм чит илләргә Татарстан артистларын осталык остаханәләре, шулай ук төрле конкурслар һәм фестивальләр оештыру максатында һәм жюри сыйфатында белгечләр җибәрә. Урыннарда ватандашларга ярдәм итүнең бер формасы безнең дәүләт театр тамаша учрежденияләренең гастроль эшчәнлеге. Мәсәлән, 2022 елның 1 ярты еллыгында илнең республика округлары һәм өлкәләре буенча гастрольләр саны 339 берәмлек тәшкил иткән. Республика музейлары ел саен төрле төбәкләреннән килгән музейлар белән хезмәттәшлек итә. Алабуга дәүләт архитектура һәм сәнгать музей тыюлыкның татарларда кунакта күчмә күргәзмәсе ватандашлар күңелендә аерым урын алып тора. Күргәзмә Астрахань, Екатеринбург, Кемерово, Новокузнецк, Оренбург, Самара, Сарапул, Симферополь, Төмән, Тобольск, Тольятти, Челябе, Ульяновск өлкәсе, Мәскәү, Якутск шәһәрләрендә булып кайтты инде һәм аны 15 меңнән артык кеше булды. Бүгенге көндә Татарстан Республикасы хөкүмәте тарафыннан танылган шәхесләрнең истәлеген мәңгелләштерү буенча зур эш алып барыла. Шул исәптән Россия төбәкләрендә дә. 2018 елда Калуга өлкәсендә Зайцев мемориалы территориясында Бөек Ватан сугышы елларында Калуга җирендә һәлак булган Татарстан сугышчыларына рәхмәт йөзеннән республика исеменнән истәлекле һәйкәл куелды. 2019 елда Уфа шәһәрендә, 2020 елда Челябе шәһәрендә тантаналы рәвештә Габдулла Тукайга һәйкәлләр ачылды. 2021 елда, 2022 елда Свердловск өлкәсенең Екатеринбург һәм Серов шәһәрләрендә шагыйрь Муса Җалил бюстлары ачылды. Хәзерге вакытта Кырым Республикасының Ялта шәһәрендә Советлар Союзы герое Гали Мәҗитовның бюстын урнаштыру мәсьәләсе карала. Татар эшлекләре истәлеген мәңгелләштерү буенча чаралар республика ярдәме белән чит илләрдә дә үткәрелә. 2022 елның 7 июлендә Кыргызстан Республикасында Бишкек шәһәрендә күренекле галим, биология фәннәре докторы, профессор, Кыргызстан Республикасы Фәннәр академиясе әгъзасы Әнвәр Гараев стелласы ачылды. Сауд Арабстанында Жидда шәһәрендә Советлар берлегенең гарәп дөньясындагы беренче дипломаты Кәрим Хәримовка мемориаль такта урнаштыру планлаштырыла. 2022 ел Татарстан Республикасында цифрлаштыру елы. Цифрлаштыру хәзерге дөньяда татар телен өйрәнүгә һәм куллануга мотивацияны формалаштыручы аерылгысыз бер өлеше. Татарстан Республикасы Милли китапханәсе, Россия, бәйсез дәүләтләр берлеге илләре һәм чит илләрдәге татар халык тупланып яши торган төбәк китапханәләренең һәм учрежденияләренең татар һәм туган якны өйрәнү әдәбиятын туплауда ярдәм итә. Шуның белән бергә китапханәләр фондларын цифрлаштыру эше дә алып барыла. Ватандашларыбызның Татарстан Республикасы Милли электрон китапханәсендә урнашкан дөньяның төрле почмагыннан 90 меңнән артык китапка электрон рәвештә керү мөмкинлеге бар.
ТССРның 100 еллыгына министрлык Татарстан Республикасының композиторлар союзы белән берлектә татар музыкасы гасыры Татарстан әһәңнәре музыкаль мәгълүмат порталы төзелде. Аның максаты шулай ук милли классиканы Татарстаннан читтә дә файдалану мөмкинлеген бирү. Хөрмәтле делегатлар, Россия төбәкләрендә яшәүчеләр һәм чит илдә яшәүчеләр. Безнең мәдәният оешмаларында әдәби татар теле кулланышы яхшы дәрәҗәдә сакланып бара. Шуңа күрә тагын бер мөмкинлек турында әйтмичә булмый. Ул Пушкин картасы. Балаларны, яшь-үсмерләрне Казанга, Татарстанга берничә көнгә алып килеп, Пушкин картасы ярдәмендә татар театрларына, музейларыбызга, Болгар, Биләр, Иске Казан, Алабуга тыелукларына, Кырлайга, Тукай маршруты авылларына, музейларына йөртеп, эчтәлекле милли тәрбия биреп була. Төркемнәрне оештырып, монда алып килү сездән тора. Оешмаларыбыз ишекләре һәр вакыт ачык, андагы иҗатчылар белән очрашулар, оста хәнәләр ясап, туган тел белү дәрәҗәсен үстереп була. Шуны да әйтергә кирәк. Милли китапханә яңа бер милли иҗтимагый үзәк булуын дәвам итә. Анда күп кенә татар телле проектлар алып барыла. Яңа спектакльләр, концертлар, оста хәнәләр, күргәзмәләр, уку клубы һәм башкалар. Ул тәҗрибәдә сезгә бик файдалы булырга мөмкин. Татар яшьләре белән тыгыз эшчәнлек алып барыла. Сез инде Пишән базары фестивален күрдегез. 30 августта Таткульфест заманча татар мәдәнияте фестивале булачак. Казан Федераль университет ТНВ каналы белән берлектә татар тарихы буенча чыгарылыш классларында булган мәктәп балалары өчен без Тархан интеллектуаль уенын башлап җибәрдек. Бу уенда татар дөньясының барлык почмакларыннан укучылар катнашалар. Татарстан Республикасы Президенты йөкләнмәсе буенча татар милли мәдәни автономия оешмалары өчен грант ярдәме күрсәтү оештыру каралган. 2012 елдан башлап 10 конкурс узды. 200-дән артык проект җиңүчеләр дип танылды һәм аларга финанс ярдәм күрсәтелде. Сабантуй. Татарларның тарихи мәдәни мирасын саклап калуга һәм популярлаштыруга ярдәм итүче бәйрәм генә түгел, дәүләт дәрәҗәсендә яңа элемтәләр урнаштыруда, тармак хезмәттәшлеген активлаштыруда әһәмиятле роль уйный. Россия Федерациясе төбәкләрендә, якын һәм ерак чит илләрдә Сабантуй халык бәйрәмен уздыру графигы белән 56 төбәктә һәм 34 илдә 379 үткәрү планлаштырылды, күпчелеге узды. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы белән Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты белән берлектә Сабантуй режиссерлары һәм оештыручылар өчен семинар практикум уздыра. Хисап мәгълүматлары буенча уку елында барлыгы 300,500-дән артык кеше белем алган. Милләттәшләребезнең игътибарын татар телен һәм мәдәниятен саклау һәм популярлаштыру, туган музыканы һәм әдәбиятны өйрәнү, татарларның мирасын өйрәнү, туган телне, татар халык бәйрәмнәрен, милли кием-салым, һөнәрчелек, милли аш-су, милли драматургия традицияләрен саклап, зарурлыгына юнәлтергә кирәк. Бу барлык мәсьәләләр безнең ватандашларыбыз тарафыннан һәр вакыт кирәкле һәм актуаль булачак. Безнең республикасы президенты йөкләмәсе буенча бу көннәрдә биредә Төркмәнстанның атказанган сәнгать эшлеклесе рәссам Камил Вәлиәхметов күргәзмәсе ачылачак. Чыгышымны тәмамлап, төбәкләрдәге һәм чит илләрдәге коллегаларга күп кенә мәсьәләләрне чишүдә булышлык күрсәтүләре өчен рәхмәтемне җиткерәсем килә. Алга таба да бергә нәтиҗәле эшләрбез дип өметләнеп калабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Халыктан да Мәдәният министрлыгы нигезендә безнең өлкәләрдән, илләрдән килеп һәр вакытта да конгресс аша уртак тел таба беләбез, эшлибез. Шул вакытта докладка мин тагын берничә сүз өстәр идем. Беренчедән Илһам ага Шакиров мәрхүм булып бакыйлыкка күчкәчтән без аның дәүләт исемен мәңгеләштерү нигезендә республика премиясын бирә башладык. Ул Илһам Шакиров исемендәге республика премиясе 2 елга бер тапкыр була. Һәм безнең өчен иң мөһиме ул премия 3 премия була. Беренчесе һәм икенчесе ир һәм хатын кызлар өчен һөнәри артистлар өчен, өченчесе инде без аны конгресс өчен керттек. Һөнәри булмаган үзешчән артистлар өчен беренче премияны халыктан да бик тантаналы рәвештә бирдек.
Белеп торабыз, сездә, бездә, безнең өлкәләрдә, чит илләрдә шундый моңлы итеп җырлаучы милләттәшләр бар, аларны һәр вакытта шушы премияга тәкъдим итеп, шушы матур бинада алырга да, бирергә дә ярдәм итсен. Актив катнашыгыз. Ансы беренчесе, икенчесе инде ул укырга кертү. Әле менә яңа гына экзаменнар бетте. Безнең монда Мәдәният институты, консерваторий бар. Үзебезнең яктан квота әз булса да, чиратка тизилеп киләләр. Конкурс шундый зур. Менә инде быел берничә абитуриентларыбыз дип әйтәбез, үз талантлары белән шундый көчле, шул вакытта алып баруда, сорауда зур булгачтан алар бал аша үтә алмадылар. Без инде конгресс ягыннан 2 чит өлкәдән килгән балабызны үзебез ягыннан 50% алып, аларны укыта башлыйбыз. Шуңа күрә инде Мәдәният министрлыгына әйтәсем килә, шундый күп сорау булгачтан әйдәгез бергә уйлап утырыйк квотаны арттырырга, чөнки бу мөһим. Ул татар һәр вакытта да җырлы моңлы булды. Әгәр дә инде без үз балаларыбызга да аны хәтле акча таба алмасак, ул безне зурламас. Аннары тагын нәрсә? Атказанган исемнәр. Хактан да һәр вакытта да өлкәләрдән, чит илләрдән шундый зур тәкъдимнәр чыга. Атказанган дигән лаеклы дәүләт исеме нигезендә төрле монда артистлар да, хезмәткәрләр дә, бүтәннәр дә бар, һәм халык артистлары да. Без һәр вакытта да хуплыйбыз. Менә иртәгә әле шушы безнең залда президентыбыз дәүләт бүләкләре биргән вакытта анда чит өлкәдән булган халык артист дигән зур мактаулы исемнәр дә бирәбез. Шуңа күрә чыгыгыз, әзерләгез, без һәр вакытта да ярдәм итәбез. Һәм инде менә бүген концертта да кич белән карарбыз әле. Ул бик мөһим. Әгәр дә талантлы милләттәшләргә үзебезнең Татарстанның дәүләт бүләге итеп әйткәндә, кайда ул? Өлкәдәме, чит илдәме, сәхнәдән Татарстан Республикасының атказанган я халык артисты чыгып җырлый дигәндә, без инде үзебезнең республиканы да күрсәтәбез. Һәм республик күләмендә аларга да рәхмәтне җиткерәбез. Языгыз, бирәбез, урнаштырабыз, рәхмәтле булабыз. Хәзер инде безнең икенче зур бүлек, ул Мәгариф министрлыгы. Без аңа Мәгариф һәм фән министрлыгы дип әйтәбез, чөнки Россиядә бүленү булды. Тел дигәндә без белеп торабыз, телсез милләт була алмай. Безнең үзебезнең министрлыгыбыз бар, Татарстан конституциясе бар. Шуңа күрә чит өлкәләрдә, илләрдә безнең мәктәпләр, класслар, мәдрәсәләр, якшәмбе класслары бар. Шуңа күрә Татарстан ягыннан әсбаплар белән укулар, әзерләүләр, укытучылар әле менә күптән түгел съезд үтте, алар да бара. Шуңа күрә инде сүзне мин хәзер министр урынбасары Минзәлия Захри кызына Закировка бирәм. Рәхим итегез. Рәхмәт. Хәерле көн, мөхтәрәм президиум, хөрмәтле милләттәшләр. Әйе, җәйге каникуллар бара. Алар бик тиз уза. Тиздән безнең яңа уку елы башлана. Һәм республикабызның 56662 баласы тәүге тапкыр 1нче сыйныфка мәктәпләребезгә билим бәйрәменә килә. Күренекле мәгърифәтчебез Ризаетдин Фәхреддин язган: һәр бер кеше вә һәр бер кавым вә милләтнең бәхетле булуларына баш сәбәп гыйлемдер. Бу фикер татарлар гамәл стратегиясенә дә кертелгән. Республикабызда гына түгел, татарлары яшәгән башка төбәкләрдә дә милли мәгариф үсешенә шартлар тудыру, анда яшәүче һәр гаиләгә, һәр бер балага җиткерү Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрлыгының төп эш юнәлешләренең берсе. Агымдагы елның 26-27 июнь көннәрендә татар теле һәм әдәбияты укытучыларының 8нче Бөтен Россия съезды узды. Анда күп сораулар каралды. Төбәкара хезмәттәшлекне үстерү мәсьәләсе үзәккә куелды. Съезд эшендә Татарстан Республикасы һәм Россия Федерациясының 26 төбәгеннән 500 делегат катнашты. Глобальләшү шартларында татар мөхитен саклап калу өчен милли мәгариф өлкәсендә төбәкара хезмәттәшлекне ныгытырга кирәклеген һәр кайсыбыз яхшы аңлый. Бергәләп, җиң сызганып эшләсәк кенә, яхшы нәтиҗәгә ирешергә мөмкин. Милли мәгариф киләчәккә йөз тотып, заман белән бергә атлый, камилләшә. Мәктәпләрдә туган телне өйрәтү һәм саклау максатыннан президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миннеханов,
республикабыз җитәкчелеге, депутатлар корпусы тарафыннан федераль үзәк Россия мәгариф министрлыгы белән очрашулар да үз нәтиҗәсен бирә. Иң куанычлысы шул, уку планнарында дәресләр саны сакланачак. Бүгенге көндә Россия Федерациясының 28 төбәгендә 1000-нән артык этномәдәни мәктәп татар теле укыта. Телне, мәдәниятны өйрәнү буенча милли татар үзәкләре, иҗтимагый оешмалар, якшәмбе мәктәпләре уңышлы эшләп килә. Моннан тыш, ерак чит илләрдә, Канада, Кыргызстан, Франция, Япониядә онлайн татар мәктәпләре, тел курслары эшли. Соңгы 3 елда Ульян өлкәсендә балалар бакчасы, Төмән өлкәсе, Пермь крае, Мордовия республикасында яңа мәктәпләр сафка басуы, Түбән Новгород өлкәсендә татар теле кабинеты ачылу, Самара өлкәсенең яктылык мәктәбенең 25 еллык юбилеен зурлап үткәрү, төбәк җитәкчелегенең милли мәсьәләгә җаваплы мөнәсәбәте күрсәткече. Самара шәһәренең 7-нче, Мордовиянең Аксенова, Чиләбе өлкәсенең Кунашак район мәктәпләрендә татар теле укытыла башлауда мактауга лаек. Гомумән алганда, Россия Федерациясе төбәкләре белән хезмәттәшлек нәтиҗәсендә 34 министрлык белән килешү гамәлгә куелган. Шулай ук республикабызның барлык районнары төбәкләрдәге белем оешмалары белән тыгыз хезмәттәшлек итә. Ә хәзер укыту методик базасын тәэмин итү юнәлешендәге эшләргә тукталып үтәм. Татар теле һәм әдәбиятыннан заман таләпләренә туры китереп, практик юнәлешле программалар эшләнде һәм алар барысы да федераль реестрга кертелде. Бу безнең эштә төп документ. Федераль исемлектә булган дәреслекләр белән бүгенгә аларның саны 89, төбәкләрдәге милли компонентлы мәктәпләрен тәэмин итү эше дәвам итә. 2021 елда төбәкләргә 15 меңнән артык татар теле һәм әдәбияты дәреслеге бүлеп бирелде. Гомуми суммасы 6 миллион. Бүгенге көндә дә без бу эшне алга таба дәвам итәчәкбез. Бу уку елында да шушы күләмдә дәресләр белән төбәкләрдәге мәктәпләр тәэмин ителәчәк. Электрон форматта укыту методик материаллар булу заман таләбе. Без моның өстендә дә эшлибез. Шуны истә тотып, министрлык тарафыннан шактый эш башкарылды. Без эшләгән һәрбер проект интернет челтәрендә ачык кулланышта урын алды. Шулай булгач, моның белән барыбыз да куллана алабыз. Хәзер мин аларның кайберләренә тукталып үтәм. Бу уку елында зур күләмле ресурс Сберкласс платформасында татарча контент эшләнде. Моның белән әйткәнемчә барлык теләгән укытучылар да куллана ала. Татарча онлайн мәктәп проекты гамәлгә куелды. Мин сезгә хәзер шул проекттан кыска гына фрагмент карап үтәргә тәкъдим итәм. Хәерле көн, дуслар! 60 санының 25% нишәне тәшкил итә? Яки без кибеткә керәбез, анда язылган 30% ташлама. Аны ничек табыргасың? Бу һәм тагын бик күп сорауларга без сезнең белән җавап табырга тырышырбыз. Димәк, дәресебезнең темасы процент. Һәм без башлыйбыз. Узаклап сузып тормыйча, гади мисаллар үрнәгендә карап китик. Мәктәптә уку елы ширекләргә бүленә. Ә сезнең уйлаганыгыз бармы? Ни өчен без аларны ширекләр дип атыйбыз? Уку елын 4 өлешкә бүләбез. Һәрбер өлешне аерым карасак, ул уку елының 4тән 1 өлеше. Димәк, 4тән 1 вакланма. Һәм без 4тән 1 вакланмасын ширек дип атыйбыз. Математикада тагын бер вакланманың исеме бар. Һәм ул процент. Процент нинди вакланмасын? Процент сүзе 2 латин сүзеннән барлыкка килгән. Проценту. Татарча 100дән. Ягъни процент ул 100дән 1 өлеш. 100дән 1 вакланмасы. Ләкин без аны сүз белән язмыйбыз. Аның өчен без менә бу билгеләмәне кулланабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле коллегалар, әйткәнемчә, кайсы
жерлектә булуына карамастан, мәктәпнең кайсы илдә булуына карамастан, бу ресурс белән кулланыла. Милли мәгарифне үстерүдә Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясының да ярдәме зур. Тагын бер яңа мөмкинчелек. Укучыларның белемен тикшерү өчен тестлар системасы булдырылды. Моннан тыш, мәгариф татар теле электрон журналы, ачык университет порталы уңышлы эшләп килә. Сез аны экранда күрәсез. Милли мәгариф киләчәккә йөз тотып, заман белән бергә атлый, даими камилләшә. Укучылар һәм мөгаллимнәр өчен татар теленең сүзлекләре тупланган база, видео дәресләр, интерактив проектлар, мобиль кушымталар булдырылды. Президентыбыз карары белән ачылган Шаян ТВ балалар каналында телебез кулланышының даирәсен бермә-бер киңәйтте. Әйе, телне, әдәбиятны өйрәнер өчен ресурслар бар. Ассызыклап шуны әйтәсем килә. Никадәр яхшы дәреслек, никадәр методик кулланма әзерләмәсен, укыту процессында мөгаллимнең роле хәлиткеч зур. Шунлыктан укытучыларны әзерләү, аларның белемен күтәрү мәсьәләсе көннән-көн актуальләшә генә бара. Казан Федераль университетында ел сайын 125 студент максатчан кабул ителә һәм аларга ай сайын 15 000 стипендия түләнелә. Төбәкләрдән килгән татар балаларын, татар телен яхшы белгән балаларны, укучыларыбызны без бу курслар, уку йортларында үзебезнең көтеп калабыз. Регионнардагы укытучылар өчен махсус методик вебинарлар, семинар киңәшмәләр үткәрелә. Яңартылган федераль стандартлар таләбе буенча төбәкләрнең 245 укытучысы бүген безнең мәгарифне үстерү институты базасында курслар узды. Һәр елны татар теле укытучылар республикасы бюджеты хисабына белемнәрен күтәрә. Быел беренче тапкыр 25 татар теле һәм әдәбияты белгечлегенә укытучыбыз яңадан әзерләнде. Ел дәвамында туган тел укытучылары өчен оештырылган бәйгеләр, ел укытучысы мастер-класслар һөнәри осталыкны арттыруның иң яхшы алымы булып тора. Бу бәйгегә укытучылар укучыларын да тарта. Димәк, буыннар чылбыры өзелми. Киләчәккә ышаныч арта. Чит төбәкләрдә телебезне таныуда Каюм Насыри институтының татар мәгариф мәдәният үзәкләре нәтиҗәле эшли. Бөтен дөнья татар конгрессы белән берлектә Россиянең төрле төбәкләрендә, чит илләрдә татар мәгарифе көннәре үткәрү үзе бер зур вакыйгага әйләнде. Бу очрашуларны барыбыз да көтеп алабыз. Һәрбер очрашуда Татарстан мәгариф фән министры Илсур Гәрәй улы Хадиуллин үзе катнаша. Бер яктан укыту сыйфатын үстерү сораулары каралса, икенче яктан яңа тәкъдимнәр буенча фикер алышу мөмкинчелеге туа. Гомумән, министрлык хезмәттәшләр безгә һәр чак ярдәм кулын сузарга әзер. Сәләтле балалар белән эшчәнлек аерым бер зур юнәлешне тәшкил итә. Татар теле һәм әдәбиятыннан төбәкара, халыкара олимпиадалар, Россия күләмендә илһам яшь язучылар белгесе, фәнни-гамәли конференцияларда катнашу яшь буында телебезгә, халкыбызга хөрмәт уятуы бәхәссез. Җәйге каникулларда Россия төбәкләрендә һәм чит илләрдә яшәүче татар балалар өчен республикада профильле тел сменалары эшли. Без бу лагерьларга лагерьларны төбәкләрдә дә оештырсак, отышлы булыр иде. Біз исә үзебездән кадрлар җибәрә алабыз. Мондый сменаларның Новосибирск, Самара, Саратов, Красноярск, Чиләбе, Курган өлкәләре, Пермь краенда оештырылуы аеруча мактауга лаек. Бу юнәлештә Сәләт оешмасының да роле бик зур. Хәзер бу оешманың филиалларын кайбер төбәкләрдә дә күреп була. Чувашстан Республикасында төзелүче яңа Сәләт Батыр базасы моңа ачык мисал. Һич шиксез, балалар күңелендә милли уйыткыны, туган телгә карата булган ихтирам хисләрен кичкенәдән салу зарур. Хөрмәтле милләттәшләр, туган тел кадерләгән халык кадерле булыр, ди халык мәкале. Бу юнәлештә төп эшне башкаручы, милләт язмышы өчен янып йөрүче татар оешмалары җитәкчеләре, район башлыклары, мәктәп директорлары, мөгаллимнәргә ихлас рәхмәтемне җиткезәбез. Киләчәктә дә хезмәттәшлегебез нык, уртак эшебез нәтиҗәле булсын. Барчабызга да аяз күк йөзе телим. Безнең көч
бердәмлектә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Мизалия ханым. Ванна да бик кирәкле доклад. Шул ук вакытта сөйсем килә инде безнең конституция нигезендә дә, Мәгариф министрлыгында да, барлык өлкәләрдә безнең татар мәктәпләре, класслары, якшәмбе мәктәпләрендә ныклап бергәләп эшләргә кирәк. Шул ук вакытта бүген инде күп кенә безнең мөфтиятләрдә, мәдрәсәләрдә татар теле класслары ачыла, анда да барып җитәргә кирәк. Һәм әйтәсем килә, менә инде Сәләт лагере дигәндә президентыбызның әмере булды. Санын чит өлкәләрдән килгән татар балаларының санын бермә-бер арттырырга һәм анда профиль тел буенча бүтән кирәкле якларны карап алып бара кирәк, аңа да кирәк. Һәм инде безнең өлкәләрдә күп матур үрнәкләр бар. Менә Анвар Ибраевич Астрахань өлкәсенә килеп, шәһәреннән, анда безнең Абдулла Тукай исемендәге мәктәп бар. Аның директоры Надежда Викторовна безнең халык кешесе түгел. Ләкин аның эшләгән эшләре кайры вакытта татар кешеләренә караганда да күбрәк. Шуңа күрә бар безнең Самарада да, Дмитровградта да, Чиләбедә дә, Төмәндә дә бар. Менә инде Нижневартовскида хәзер 4-нче мәртәбәдә 4-нче класс ачыла. Андыйлар шундый күп. Теләк кенә кирәк, эшләргә кирәк. Без һәр вакытта да ярдәм итәбез. Һәм инде менә без съезд алдыннан 7 мәйданчык оештырып, анда сез барыгыз да үзегез язылып эшләдегез, һәм төп бурыч инде менә шушы мәйданчыктагы сөйләшкән сүзләрне фикер итеп съезд делегатларында җиткерәбез дип, без инде хәзер аларга чыгыш ясарга мөмкинлек бирәбез. Һәм инде беренче итеп татар мәгълүмат кыры алда торган бурычлар дискуссия мәйданчык модераторы Шамил Мөхәммәд улы Садыйковка бирелә. Регламент нигезендә 6 минутка хәтле мин инде үтенеп сорыйм регламент темасында һәм шушы темада турында доклад ясарга. Ассаламу алейкум. Хәерле көн, милләттәшләр, туганнар. Безнең татар матбугат кыры алда торган бурычлар исемле секция утырышы булды. Анда 60-тан артык журналист катнашты. Бу Россия төбәкләреннән килгән һәм Казандагы журналистлар. 12 чыгыш булды. Бу чыгышларны мин ассызлыклап китәм. 4 юнәлешен, 4 бурычны күрәбез без. Татар матбугатын киләчәген. Матбугат беренчедән ул безнең локомотив, милләтне алга алып баручы локомотив, ул милли үсешнең катализаторы. Шуңа күрә милләтнең киләчәген күрсәк без, татар матбугатының даими һәм тотрыклы үсүе кирәк. Бүгенге көндә татар дөньясында тотрыклы рәвештә бик күп мәгълүмат чаралары эшли. Безнең матбугатыбыз күп кырлы, күп катламлы һәм бик кызык. Беренчедән ТНВ, Спутник өлештә дөнья буйлап тарала. Безнең бар гәҗитләребез, Ватаным Татарстан, Республика гәҗитләре, 50 төбәктә Татмедианың журналлары, гәҗитләре чыга, таратыла. Бу әлбәттә бүгенге көн. Киләчәк ул безнең интернет һәм социаль челтәрләр. Безгә инде бүгенге көндә татар мөхитен, татар дөньясын төзергә кирәк интернетта һәм социаль челтәрләрдә. Бу безнең беренче бурыч. Без киләчәк турында уйласак, үзебезнең балаларыбызга мәгълүмат җиткерәсебез килсә, безнең бурыч телефонга керергә, социаль челтәрләрдә булырга. Икенче бурыч ул мультимедиалы булу. Текст язып кына, хәбәр язып кына булмый. Бүгенге көндә фото да кирәк, видео да кирәк, интерактив онлайн да кирәк. Монысы икенче бурыч. Өченчесе безне борчыган тема ул кадрлар әзерләү. Сер түгел, бүген журналистлар арасында кытлык, туган телен саф белгән, саф сөйләшә белгән кадрлар яшь буын арасында табу зур проблема. Һәм 4нче мәсьәлә ул татар матбугатын тарату, китабын тарату мәсьәләсе. Бу өлкәдә без тәкъдимләр эзлибез, әлбәттә почта белән эшләүдә бик зур проблема бар. Шул бер киләчәкне күрәбез без маркетплейсларда. Бүгенге көндә Россиядә бер генә өлкәдә дәгән, бер генә регионда дәгән Озон һәм Wildberries юктыр. Бөтен җирдә аның кибетләре эшли. Сез интернет аркылы Wildberries'та, Озонда бүгенге көндә татар китапларын, татар матбугат чараларын, журналларын, гәҗитне яздыра аласыз. Эзләнегез, без әлбәттә һәр вакытта аны булышачакбыз. Һәм соңгы безнең тәкъдим, менә шушы регионнардагы журналистлардан килгән тәкъдим, Василий Газович, безнең регионнарда 15 регионда татар гәҗитләре эшли.
Казан белән генә дөнья тукталмаган, әлбәттә. Һәрбер регионда татар тормышын яктыртучы матбугат чаралары бар. Алар конгресс белән бик актив эшлиләр. Президентыбызның булышуы нигезендә без бергә кушымтасы чыга ул гәҗитләрдә. Менә алардан тәкъдим ниндидер махсус грантлар булдыру, яңа мультимедиа форматында эшләү өчен грантлар кирәк аларга һәм җиһазлар. Аларның инде бурычы һәрбер регионда үзенең онлайн ниндидер туры элемтәләрен алып бару, үзенең видео форматын булдыру. Шулай бит, менә киләчәк шунда һәрбер регионда һәрбер гәҗит нигезендә мультимедиалы, заманча форматлы редакциялар булдыру. Менә шундый иң зур теләк грантлар һәм җиһазлар. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Бик зур рәхмәт. Шамил әфәнде, хактан да менә җәмәгать монда съездда 1000 делегат һәм шәрәфле кунак, ә безне миллионлап халык тыңлый, карый, ишетә һәм алар барсы да массакүләм мәгълүмат чаралары аша үтә. Хактан да әгәр дә инде ярдәм итмәсәк, сатып алмасак, грант бирмәсәк, аны бизнес ягыннан, эшмәкәрлек ягыннан карау бик авыр. Сез аны миңа караганда күп беләсез. Без әйтәбез инде, менә бу минем үтенеч модераторларга, шу комиссияларның рәисләренә бу өлкәләрдән килгән яки Татарстаннан булган тәкъдимнәрне барсын да язып безгә бирергә. Аларның кайберләре әйтә алмыйм, күпмесе резолюция кирәкән, калганнары безнең съезд протоколына керттереп, без аларны алдагы планнарга кертергә тиешбез. Кайберләрне быел эшләп булыр, кайберләрне 2нче елга, шуңа күрә теге чыктык та, сөйләттек тә, оныттык кына түгел, резолюция бар һәм безнең еллык кабул итә торган планнар бар. Идел Булгарстанның ислам динен кабул итүгә 1100 ел, татар дөньясы һәм ислам дине дискуссия мәйданчыгы модераторы безнең Рафик Мөхәммәд Марша улы Мөхәммәдшин була, шуңа күрә рәхим итегез, сүз сезгә. Assalamu alaikum, muhtaram җәмәгать. Безнең секция менә ислам диненә һәм Идел Булгарстанда ислам динен кабул итүгә булган юбилей хакында булды. Һәм шуңа күрә дә безнең чыгышларда әлбәттә иң беренче чиратта менә бу юбилей вакыйгалары бигрәк тә безнең Россиянең төбәкләрендә ул ничек узган, шул мәсьәләләр хакында чыгыш ясаучылар тәфсилләп сөйләделәр. Нинди чаралар үтәчәк һәм үткәннәре хакында чыгыш ясаучылар күп булды. Безнең секциягә килгәндә безнең 150дән артык кеше катнашты. Чыгыш ясаучылар без 18 чыгышны гына тыңларга өлгердек. 11 төбәктән, бер чит илдән Казакъстаннан чыгыш бар иде. Һәм иң беренче әйткәнемчә инде менә Россиянең төбәкләрендә бу юбилей чаралары ничек узган, нинди чаралар уздырганнар, ул хакта инде чыгыш ясаучылар инде бик тәфсилләп сөйләделәр. Алар арасында мәсәлән Кострома өлкәсендә, Россиянең Ирак көнчыгышында, Себердә һәм Уралда, Чуашстанда, аннары Түбән Новгородта, Удмуртияда узган чаралар хакында презентация белән безнең докладларыбыз булды. Әлбәттә инде шулай ук бүгенге көндә безнең мөселманнарны, татарларны борчыган проблемалар хакында да сүзләр булды. Алар хакында әйткәндә, иң беренчесе, әлбәттә инде ул иң мөһим актуаль проблемаларның берсе дини мәгариф системасы. Чыгыш ясаучылар инде аны ассызыклап күрсәттеләр. Инде мәгариф системасы бигрәк тә мәдрәсә, югары уку йортлары, Болгар академиясе дәрәҗәсендә безнең формалашкан һәм шуңа күрә дә бүгенге көндә зур игътибарны ислам мәгариф системасының беренче баскычына бирергә кирәк. Ул мөселман мәктәпләре, мөселман балалар бакчалары, мөселман балалар өчен пансионатлар. Менә бу юнәлештә әле эш алып бару өчен менә зур проблемалар күп дигән фикерләр яңгырады. Аннан икенче проблема, әлбәттә, менә дини мәгариф системасы турында сүз алып барганда, бүгенге көндә абитуриентларның сыйфатлары хакында да, сыйфаты хакында да чыгыш ясаучылар әйттеләр, менә нинди мотивация белән дини уку йортларына шәкертләр киләләр. Ул чыннан да бик мөһим проблема, чөнки ул инде нинди мотивация белән килгән уку йортына, ул чыккач та үзен инде шул юнәлештә үк үзенең мөмкинлекләрен күрсәтәчәк. Әгәр дә инде ул мин дин
өлкәсендә эшләргә телим дип укырга килгән булса, ул шул юнәлештә эшен алып бар. Әгәр дә инде ул башка уку йортына керә алмыйча гына килгән булса, аның инде алга таба үзенең профессиональ өлкәдә эшчәнлек әлбәттә эффектив булмаячак дигән фикерләр яңгырады. Аннан соң менә инде 11 төбәктән чыгыш ясаучылар, күбесе бигрәк тә Ирак, Көнчыгыш һәм Себер өлкәсеннән килгән чыгыш ясаучылар бу төбәкләрдә, мәчетләрдә эшләү өчен татар имамнарын җитмәвен проблемасын күтәрделәр, бигрәк тә Ирак, Көнчыгышта. Һәм чыннан да ул проблема инде күптән күтәрелә, бик мөһим проблема. Әлбәттә, менә бу проблеманы ничектер хәл итү хакында без бераз фикер алышырга өлгердек. Ул инде Татарстандагы дини уку йортларыннан шәкертләрне инде практикага җибәрү бу төбәкләргә, бәлки алар шул практика вакытында да урнашып та калулары мөмкин. Икенчесе, шушы төбәкләрдән күбрәк безнең Татарстандагы дини уку йортларына укырга шәкертләр җибәрү, алар үз төбәкләренә әйләнеп кайтырлар иде. Тагын бер проблема ул да булса, ислам динендә, бүгенге татар җәмгыятендә хатын-кызлар тоткан роле хакында да безнең чыгышлар булды. Һәм чыннан да ул бик мөһим проблема, чөнки без татар абыстайлары турында сүз алып барганда, без бик яхшы беләбез, алар бик активлар, инде алар дини белем бирү өлкәсендә дә бик күп эш алып баралар. Менә шуңа күрә дә бу хатын-кызларның бүгенге көндә җәмгыятьтә тоткан урыны, аннан соң инде менә шушы дин өлкәсендә эш алып баручы хатын-кызларны тәрбияләү, укыту проблемалары күтәрелде. Менә шул мәсьәләләр дип әйтер идем мин. Шуның белән тукталырга мөмкиндер дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт, Мөхәммәд Шаулы. Хактан да без менә 1100 ел белән кертеп, менә Субханалла кичә инде изге Болгарга да барып кайттык, намаз да кылдык, тарихи җирләрдә булдык, сөйләштек, аңлаштык. Хәзер инде Россия күләмендә күп кенә мөфтиятләребез бар. Шуңа күрә безнең баш мөфтиләр съезд делегатлары, шуңа күрә әле эшлисе. Без аларны күрергә тиешбез һәм бергәләп чишү юлларын табырга тиешбез. Хәзер инде икенче мәйданчыкка күчәбез. Милли мирас, татар мәдәнияте бүгенгесе һәм киләчәге дискуссия мәйданчыгы буенча без инде сүзне Илгиз Илдар улы Халиповка бирәбез. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле Васил Габдулгаязович, хөрмәтле президиум, мөхтәрәм җәмәгать. Милли мирас татар мәдәниятенең үткәне һәм бүгенгесе секциясендә барлыгы 14 чыгыш ясалды. Чыгыш ясаучылар саны катнашчыларның саны 200-дән артык булды. Чыгышларда милли телне саклау, милли уен кораллары, телне саклау, вакытлы матбугат, үзешчән театрлар, төбәкләрдәге иҗтимагый оешмаларның эшчәнлеге һәм башкалар турында тирән фикерләр әйтелде һәм түбәндәге тәкъдимнәр бирелде. Төбәкләр шул исәптән Мәскәү мөселман зиратында җирләнгән татар мәшһүрләренең каберләрен барлау, аларны төзекләндерү, тәртиптә тоту программасын булдыру, шуның нигезендә реестр һәм бер юнәлештә эзлекле эш алып бару өчен методик кулланма, инструкция булдыру. Театр юнәлешенә килгәндә, бигрәк тә үзешчән театрларга, чит төбәктәге үзешчән театрлар җитәкчеләре, артистлары өчен әдәби тел, аның образларын, метафорик катламын аңлау, саклауга юнәлтелгән курслар, семинарлар оештыру. Милли матбугатка килгәндә, чит төбәкләрдә туган яшәгән татар зыялыларының шул исәптән язучыларның авылларында, шәһәрләрендә, бистәләрендә истәлек такталары кую программасын булдыру. Барлык чыгыш ясаучылар нәкъ шушы 3 юнәлешкә аеруча игътибар бирүен сорадылар һәм инде аны трибундан җиткерергә сорадылар. Кыскача шул, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Илгиз Илдар улы. Хәзер инде эхо веков в истории семьи, тарихта без эзлибез, мәгариф, яшь буыннар тәрбияләү фикер алышу мәйданчыгы. Аның нигезендә без Гөлнара Закария кызы Габдрахмановага бирәбез. Ул безнең архив эше буенча дәүләт комитеты рәисе. Хәерле көннәр, хөрмәтле президиум, хөрмәтле милләттәшләр. Мин файдаланып әзгенә үзебезнең архив эше буенча сезне үзебезнең бик кызыклы проектлар белән таныштырып китәргә телидем башта. 1100 ел элек Идел буе
Болгары ислам динен үз территориясында дәүләт дине буларак урнаштырылган. Бу вакыйга нигезендә көнбатыш һәм көнчыгыш традицияләрен тоташтыручы һәм быел безнең республикада тантаналы рәвештә билгеләнеп үтүче уникаль Россия цивилизациясын булдыруын билгеләде. Берничә ел элек республика архивчылары делегациясе Иранда булды һәм гади генә булмаган сөйләшүләрне алып барганнан соң без үзенчәлекле мәшһүр кул язмасын тулы электрон күчермәсен алуга ирештек. Хәзерге вакытта әлеге кул язма күчермәсе Татарстан Республикасы дәүләт архивында саклана һәм республикабызның байлыгы булып тора. Документлар тарихи вакыйгаларын барышын бәхессез раслаучы чыганаклар. Хәзерге вакытта бездә 8 миллионнан артык документ саклана. Республика архив фонды документлары күргәзмә эшчәнлегендә актив куллана. Билгеле булганча, татарларның бер өлеше төрле сәбәпләр аркасында Төркия, Япония, Австралия, Германия һәм башка илләргә таралдылар. Татар зыялылары революцияга кадәр һәм гражданнар сугышыннан соң күчеп килгән укытучылар һәм имамнар төрки мәдәният үсешен зур өлеш керттеләр. Татар халкын өчен кыйммәтле тарихи документларны кайтару буенча безнең тарафтан Мөхәҗирләр юлы проектын тормышка ашырдык. 2030 елда безнең тулы вәкаләтле вәкилләребез ярдәмендә Төркия территориясендәге яшәүче ватандашларыбызның шәхси документларын кире кайтарырга ирештек. 2020 елда Япониядагы татар диаспорасы тарафыннан безгә Коbe шәһәренең Төркия даими яшәү урыны күчеп китәргә ниятләгән 26 гаиләнең документларын тапшырылды. Нигезендә алар Пенза, Уфа, Николаевск, Пермь, Самара, Казанда туган кешеләр. 1954 елгы шәхси эшләрдә Төркиянең рәсми органы гражданлык кабул итү турында мәсьәләләрне карау турында гариза бар. Гаризаларда кешеләрнең тоткан дине ислам, ә милләте төрек дип күрсәтелә. Бу ташламаны гражданлык алу мөмкинлеге биргәндер дип уйлыйбыз. Әлеге документлар татарларның яшәү географиясе, аларның эшчәнлеге, белем дәрәҗәсе буенча мәгълүматларны тулыландырырга һәм генеалогик чылбырларны билгеләргә мөмкинчелек бирә. Илдә яшәүгә рөхсәт алган очракта алар төрек мәктәпләрдә белем алганнар, телне өйрәнгәннәр, сәүдә белән шөгыльләнгән. Узган 2021 ел дәвамында Надир Дәүләтнең хатыны белән гаилемнең шәхси архив Татарстан Республикасына фондына тапшыру турында сөйләшүләр алып барылды. Ләкин кызганычка каршы гаилемнең бәхәссез архивы мәңгелеккә Төркиядә калды. 2021 елның мартында Татарстан Республикасының архив эше буенча дәүләт комитеты тарафыннан Россия төбәкләре буенча ТССРның 100 еллыгына багышланган күчмә күргәзмә проекты эшли башлады. Аның нигезендә безнең архивчылар 457 документ ачыклап алып кайттылар. Татарстан архивчыларының Россия төбәкләрендә 1625 елдан алып хәзерге вакытка кадәр булган документларны ачыкладык. Алар арасында бик кызыклылар бар шури. Мәсәлән, юрты һәм Едисан татарлары яулап алуны һәм сатуны тыючы документ. Мөселман динен тарту өчен нагайбәкләрне бүләк итү. Татар халкының мәгариф системасы турында мәгълүмат слайдта тәкъдим ителгән. Ханты-Мансийск автономия округын Покачи шәһәренең башлыгы Татарстанның Баулы районы кешесен шәхси документларын ачыкладык. Конгресста катнашчыларның әлеге изге миссияга кушылырга һәм татарның тарихи документаль мирасын тулыландырырга һәм аны киләчәктә буынга тапшыру үз өлешен кертергә чакыра. Хәзерге дөньяда 8 миллионнан артык татар без яши. Безгә нәрсә берләштерәсең? Беренче чиратта туган телебез. Безнең һәр кайсыбызның гражданлык бурычы туган телне саклау, үстерү һәм тарату өчен кулдан килгән барысын да эшләү дип саныйм. Узган елда башлап без Россия һәм дөнья дәрәҗәсендәге танылган галимнәр, педагоглар, җәмәгать эшлекләре катнашында туган тел, тарихи хәтер һәм мәдәни мирас чыганагы дигән бөтен Россия фәнне конференциясын үткәрдек.
Ул конференцияда безгә Финляндия, Төркия, Азербайджан, Казахстан, Узбекистан, татар диаспоралары вәкилләренә бик актив катнаштылар һәм сезгә үзегезгә ярдәмегез өчен бик рәхмәтлебез. Конференция йомгаклары буенча безнең ВАК журналы булган Гасырлар авазы журналында катнашучыларның мәкаләләре басылды. Съездда катнашучыларга чит илләрдә яшәүче татарлар тарихын, тормышка ашырыла торган проектларын турында мәкаләләр бастырып чыгу тәкъдимен белән мөрәҗәгать итәм. Ул рус, татар һәм инглиз телләрендә бастырыла. Туган телне саклауга тагын бер чара булып шәҗәрәне өйрәнү тора. Республикасының президенты ярдәме белән милли традицияләрен торгызу, саклау һәм үстерү, гаилә элемтәләрен һәм bunların бәйләнешен ныгыту, киң җәмәгатьчелекнең Татарстанның һәм үз гаиләсен тарихын, аны шәҗәрәсен карата кызыксынуын җәлеп итү буенча бик зур чаралар үткәрелде. Санап үтелгән барлык конкурслар бик күп популяр һәм кирәкле. Һәм менә тарихта без излебез фестивале идеясы барлыкка килде. Аның форматы уникаль. Гаилә командасы конкурска архив документлары нигезендә төзелгән шәҗәрә агачын тәкъдим итә. Ул гаилә династияләре, реликвияларын, коллекцияларын, гаилә тормышыннан, гаилә риваятләреннән торган кызыклы фактлар төзелгән альбом яки стенд рәвешендә була. Команданың визит карточкасы, концерт номерлы белән үзенең шәҗәрәсен тәкъдим итү. Гаилә фестиваленең барлык кунакларын традицион гаилә ризыгы белән сыйлыйлар. Бүген безнең майданчылыкта Яңа Шыңар авылының Саба районының Ахунҗа авылының гаиләсе бик матур итеп чыгыш ясадылар. Алар безнең бер ел беренче урынны яуладылар. Һәм инде форсаттан файдаланып, барыгызны да әлеге масштаблы чарада катнашырга чакырам. Бу фестивальне әзерлек барышында күп санлы шәҗәрәләр, династия кешеләре турында мәгълүмат җыелды. Бу мәгълүматларны барысы да Ядкәр бердәм электрон платформасына кертеп, без анда республикада туган һәм кеше үзенең шәҗәрәсен ала алачак. Хәзер инде ул портал эшләп килә. Әлеге проектны тормышка ашыруда өчен яки якын регионнардан һәм Россия борынгы актлар дәүләт архивының кирәкле документларны без сатып ала алдык. Барлык документларда цифрлаштырылган һәм бездә сакланалар. Белгеч генеологлар сораштыру үткәрә торган өчен авылларда чыгалар, анда яшәүчеләрнең һәм аларның туганнарының кагылышлы бөтен мәгълүматларын җыеп, анкеталар тутыралар һәм бөтен өлкәннәрнең интервьюларын алалар. Сезнең өчен кечкенә генә ролик тәкъдим итәм. Архив открыл новые страницы жизни каждого татарстанца. Данные из массовых источников с начала XVIII века объединены, систематизированы и представлены в виде генеалогических связей. Отныне они будут доступны каждому на генеалогическом портале Ядкяр. На сегодняшний день индексированы данные по 91 населенному пункту и внесено 50 692 генеалогические записи. Архивная отрасль Татарстана шагает в ногу со временем. Сохранить и передать в первозданном виде летопись всей республики – важная миссия, которую ежедневно выполняет огромная команда. Коллектив архивной службы. Вместе они на страже многовековой истории Татарстана и каждого жителя республики. Әлеге проект социаль проект булып тора, меценатларны аның үсешендә бик актив катнашалар. Зур предприятиеләр, авыл хуҗалыклары җитәкчеләре тулган як шәһәр шәҗәрәсен заказ биреп. Гөлнара ханым регламент нигезендә бетерәбез, яма. Хорошо, заканчиваю. И без үзебезнең йомгаклап әйтәсем килә, безнең бу бүгенге майданчылыкта берничә чыгышларыбыз бик күп булды, 17дән артык. Анда татар телен, мәдәниятен, халкыбызның гореф-гадәтләрен үстерү мәсьәләләре буенча тәҗрибә һәм фикер алышындык. Шулар арасында билем бирү оешмаларында, телдә, конкурс аралашу, иҗади конкурсларда шул исәптә мәгълүмати технологияларны кулланып, заванча билингват мөхит булдырга тәкъдим итәргә, күренекле милләттәшләребезнең архив коллекциясен формалаштыруларга,
Татар телен киләчәген тәэмин итү өчен милли педагогик кадрлар әзерлеү эшен дәвам итәргә кирәк һәм татар телен куллану популярлаштыру максатыннан социаль челтәрләрен мөмкинлеген киңрәк кулланырга кирәк. Һәм инде туганнар кунакта телекүпер оештыруга үткәргә дигән фикерләребез яңгырады. Рәхмәт, игътибарыгыз өчен. Бик зур рәхмәт сезгә, Гөлнар ханым. Татар эшмәкәрләре һәм игәрләшелек мәдәни дискуссия мәйданчыгының модераторы булып нас Ринат Хәмзә улы Насыров. Рәхим итегез, сезгә сүз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум, кадерле бөтен илдән җыелган татарларыбыз, яраткан татарларыбыз, гурланада торган кешеләребез. Чырайларыгыз ник тә сытылган, бергез дә җылмаеп утырмыйсыз, куанып, йөрәкләрегез яна, башларыгыз уйда, кемнәр соң монда җыелган дип сорап бирәсездер. Әлбәттә, менә безнең бик кызык дискуссия булды, секция эшләде. И ярты секция әйтә, бу хурлый торган сүз эшмәкәр, ярты секция әйтә, юк, бу бик мактый торган эш дип. Әлбәттә, без килдек шундый фикергә, бүген көнгә татар эшмәкәрләре Россиядә бөтен җирдә үзләренең урын таптылар. Алар бүгенгә төрле клубларга, бизнес клубка, төрле оешмаларга бәйләнделәр. И бүген көнгә үрнәк итеп күрсәттеләр, бүген ничек безнең муфтиләр, имамнар, духовный управлениеләр эшләр эшмәкәрләр белән. Чынлап та, карасак, Владивостоктан алып Калининградка хәтле безнең бүгенгә иң күп 30 ел эчендә салынды үзебезнең мәчетләребез, мәдрәсәләребез. Калган безнең халык тайына торган әйтик инде нәрсәгә таянабыз? Динебезгә, телебезгә, гореф-гадәтебезгә, шунда керә мәгариф тә керә, мәдәни дә керә бөтенесе. Калганнары бүгенгә эшмәкәрләргә таянып, бака эшләргә ризалыгын күрсәтмәделәр. Шул хәл бар икән. Шуңа күрә без күрәбез, менә бүген көнгә төрле җирдә төрле үзгәрешләр бар. Менә шуннан безнең 4 фикер турды. Біз уйлыйбыз, аларны без әкертен кертербез дип. Бар безнең шундый әкертен нәшри торган фонд Исмаила Ахметова, аның фикерләрен аңлап, тоже әкертен шундый эшләрне бүтән регионнарда эшләтергә кирәк безгә. Аннар инде эшмәкәр дигәч, аны ничектер билгеләргә кирәк. Элек купецларның нидер гильдия булган, ни булган? Мин уйлыйм, безнең дә конгрессында именно билгеләргә кем бүген көнгә үзенең ярдәмен татар халыгы өчен дин буенчамы, гореф-гадәт буенчамы, мәдәни йорты буенчамы кертә икән, аны да җылына бер тапкырмы, 3 елга берме, 5 елга берме, аны итеп үрнәк итеп халык алында күрсәтергә, курламыйча мактап тирәк инде. Яхшы чыгышлар булды безнең Саратов ягындан. Поддерживать икән сынап та. Яхшы фикерләр булды безнең Саратов ягыннан, бик матур. Пермский җегетебез әйтте. Безгә дә дөресчә әйткәндә, читтә эшләгән эшмәкәрләргә монда килгән чагында хәстәрләнеп килергә кирәк. Менә эшмәкәрләрнең авыл җитәкчеләрен җыеп булды шундый зур оешма безнең. Татарстан җыя, 700 кеше автобусга утартып, районнарга барып, аларны күрсәтәбез. Шуның өчен бездә әз генә үзгәртик ул хәлне. Менә шундый тәкъдим чыкты. Монда килер алдан һәрбер килә торган кешеләр үзләренең өлкәсендәме, районындамы үзләренең эшмәкәрләрне җыеп, аларның тәкъдимнәрен җыеп, монда алдан җибәреп, аңлату хәл кертергә кирәк. Аның турында эшләргә кирәк. Бушка булмасын. Менә минем уем буенча бүген көнгә укытучыларны җыйган чагында, дин әһелләрен җыйган чагында, мәдәни эше буенча җыйган кешеләрне, СМИ җыйган чагында, анда да муфтиятларны күреп, аларның эшләрен аңлап, аңлатырга, ничек безгә бүгенге хөкүмәт астында эшләгән кешеләргә эшмәкәрләр дә эшләргә өйрәнергә. Мин уйлыйм, безнең берничә экспериментальный площадкалар, турлар. Кая без әкертенләп кенә бала йорты, мәчеткә бәйләнәме, икенче хәл, аннары мәктәп, именно современный технология белән эшли торган. Яннар уже монда безнең татар рухы үстерә торган эшләр эшләнә, шулай гына. Эшмәкәрләр тырыш бүген көнгә, халык белән эшләргә бүген көнгә бер дә читтә каласы килми, катнашасы килә. Бүген көнгә безнең берничә муфтиебез инде автономия җитәкчеләрдә булдылар. Карык Ивановский якны карасак, Башкирияда карасак, Кемеровны карасак, инде эшмәкәрләрне дә бераз гына үскәрәк күтәреп, тик акча гына түгел, бергә фикерләшеп эшләргә вакыт җитте дип күрәбез. Рәхмәт бик зур. Бик зур рәхмәт. Ренат әфәнде, хәзер сүз икенче мәйданчыкка
Дамир Мәүләви улы Исхафка берле тарихи шәхесләр һәм хәзерге заман татар дәүләт эшлекләре, милли горурлык тәрбияләү мәсьәләләре дигән сүздә регламент нигезендә. Бахтара милләттәшләр, безнең секцияда зал тулы иде, ягъни 250 кеше катнашты. Алдан ук язылган 25 чыгыш ясарга теләүчегә кушылды, соңыннан тагы шуның кадәр үк. Кызганча каршы барысын да тыңлап бетереп булмады. Чыгыш ясарга теләүчеләр күп иде. Фикер алышу җанлы рәвештә барды. Һәм әйтергә кирәк, нәтиҗәләр шактый кызыклы. Беренчедән без тикшердек теоретик мәсьәләне, кем ул шәхес. Теләсә кем телевизорда көн саен чыга торган кеше ул шәхес түгел. Тарихта калган шәхесләр бар, сез беләсез. Бүген көндә дә дәүләт чиновниклары булган кешеләр дә барысы да милләткә хезмәт итүчеләр түгел дигән фикердә әйтелде. Ягъни бай-берне бик аерып карарга кирәк. Шуңа күрә тәкъдимнәрнең берсе татар шәхесләре буенча аерым китаплар булдыру. Беренче чиратта безнең аз яктыртылган төбәкләрдәге шәхесләр. Без милләт дәрәҗәсендәгеләрне беләбез. Күп кенә төбәкләрдә күренекле шәхесләр бар, әмма алар гомум милли дәрәҗәдә билгеле түгелләр. Татар энциклопедиясенә кермәгәннәр бик шәхесләр бик күп. Шул исәптән кайбер тарихи фигуралар да кермәгән. Аннан соң билгеле тарихи шәхесләр турында дискуссияларда булырга мөмкин. Мәсәлән, безнең секциядә килеп чыкты мәсьәлә Сөембикә тирәсендәге дискуссиялар мәсьәләсе. Монда залда утырган Ринат Мөхәммәдиев та ул турыда язды, Рәкәй Зәйдулла да язды. Сөембикә шәхесенә бәяне бик уйлап бирергә кирәк дигән фикер әйтелде. Чөнки ул милләт анасы дәрәҗәсендә күтәрелгән шәхес, аның турында сөйләгәндә без төрле ягын уйларга тиешбез. Инде дөресен әйтергә кирәк, безнең юкка чыгып бара торган шәхесләр дә бар. Мәсәлән, 17-18 елны таралган шәхесләр, Садри Максудилар, Юсуф Акшуралар бүген ничектер читтә калдылар, алар турында сөйләү дә юк. Солтан Галиев турында бик сөйләүчеләр юк, ә ул 3нче дөньяның лидерларының берсе санала, идеологик яктан. Казанда аларга һәйкәл дә юк, дисәң була, берсенә генә бар. Һәм менә шул исәптән бик нык әйтелде фикерләр, Казанда татар шәхесләренә, тарихи шәхесләргә һәйкәл куюны көчәйтергә кирәк дигән. Бу чынлап та бездә юк. Сөембикәне дә Касымга алып барып куйдык. Шуңа күрә әйтелде, әгәр дә Сөембикә бүген Казанда һәйкәл куеп булмаса, бер Сөембикәгә багышланган бер урам булдырырга Казанда. Республикада бар аның исеме аталган урамнар. Үзәк урамга кушарга кирәк диделәр, теге читтә түгел. Аннан соң шәхесләр турында сөйләшүләр бик күп кирәк булу сәбәпле, шундый тәкъдим керде. Монда мин конгресс җитәкчелегенә әйтәм, планга кертергә. Үткәргә кирәк конгресс рамкасында аерым шәхесләргә багышланган конференциялар. Бәлки ел сайын берәр атаклы шәхесне бүлеп алып, шуның турында сөйләшүне үткәргә бөтен Россия буенча чит илгә дә чыгарга мөмкин. Гомуми сөйләшү үткәргә кирәк дигән тәкъдим булды. Аннан соң инде регионнардагы шәхесләрне бәйләргә кирәк безгә шунда булган формалаштырылган музейларга да. Мәсәлән, хәзер Тобольскида һәм Төмәндә президент карары буенча безнең музейлар формалаштырыла. Менә шул музейларны формалаштырган вакытта анда яшәгән атаклы татарларны шунда бик яхшы яктыртырга кирәк фигураларын. Бу һәрбер төбәккә карый. Һәм мин әйтә алам, конгресс эшендә сөйләшүләр булды. Киләсе елдан конгресс нык тотынырга уйлый этнотуризм дигән юнәлешкә. Сез беләсез инде, һәр сәяси вакыйгалар нигезендә Россия эшендә туризм көчәячәк. Татарлар да йөриячәкләр, башка милләт вәкилләре дә йөриячәкләр ил буенча бик күп итеп. Шуңа күрә безнең регионнарда булырга тиеш, үзебезнең бөтен музейлар, һәйкәлләр күрсәтелгән булырга тиеш. Теләсә инде турист аны кирип карый алырга тиеш. Төгәлләп бер генә сүз әйтәм, шушы сез аңласын өчен. Бер вакыт Кремльдән барганда карыйм, ике рус хатыны сөйләшеп баралар. Берсе икенчесенә әйтә: "Ну ди, ширкәүләр бездә дә бар. Нәрсә карыйсың монда?" Бу нәрсә дигән сүз? Без күбрәк күрсәтергә кирәк үзебезнең татар ядкарларын.
Шиттен келген туристларға һәм шиттен келген шәхесләргә безнең музейларда үзебезнең шәхесләребез һәм үзебезнең ядкарларыбыз кадерлерәк. Секция уңышлы үтте дип уйлыйм. Бик күп тәкъдимнәр бар, аларны сагыннан язма бирербез. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Тамир абый. Мин кирип карадым, хактан да шулай. Менә җәмәгать бик матур фикер. Мин әйтәм инде, алдагы чыгыш ясасыларда шундыйлар әйттеләр. Ләкин менә Тамир абый шулай дип әйткәчтен, шәхес дигәндә хактан да шулай. Менә тагын бер өстәү әйтәм инде, ул менә ел сайын үткәрергә дип бездән ике куллап хуплыйбыз, әйдәгез бергәләп уйлыйк. Менә шул ук вакытта безнең президиумда утыра безнең Дамир дустыбыз, Россия каһарманы, герой, әйме. Шәхесләр дигәндә без күп вакытта кайтабыз 17-нче гасырга, 16-нчы гасырга, 20-нче, бүгенге шәхесләр шундый лаеклы булган татар кешеләре ничек милләткә хезмәт итәләр һәм бүген көндә ничек аның белән файдаланып була. Менә бу бер темаларның, чөнки әгәр дә бүген олимпия чемпионнары безнең егетләребез, кызларыбыз, шәхесләребез шулай була икән, алар исән-имин меңләп, уннар мең халыкны җыеп, аларны чыгарып күрсәтергә була. Менә карагыз, алар бар, без тәрбия бирәбез дип файдаланып калырга кирәк. Бакыйклар ансы инде бар, эшләнгән. Шуңа күрә хуплыйбыз һәм аны буенча бергә уртак сөйләшербез. Хәзер мин сүз бирәсем килә Альберт Әхмәтҗан улы Борхановка. Татар төбәк тарихын һәм татар тарихи мәдәни мирасын өйрәнү мәсьәләләре нигезендәге секция нигезендә, регламент нигезендә чыгыш ясауыгызны сорыйм. Хөрмәтле президиум, хөрмәтле милләттәшләр, мин үзем 8-нче тапкыр мондый съездларда катнашам, төрле төбәкләрдән килергә туры. Шуның өчен бүген безнең секциянең тәкъдиме буенча һәм безнең төбәкчеләр Россиядә яшәүче һәм Татарстан төбәкләрендә беренчедән съезд делегатларына зур сәлам белдерәм. Безнең съезд бик матур гына бара. Безнең төбәктә 200-гә якын кеше катнаштырды дип уйлыйм, күбрәк чыгып йөрделәр. 15 төбәктән тәкъдим ителгәне 30-дан артык доклад, ләкин без 23-ен генә тыңлап булды. Бу майданчыкта безнең төбәкчеләр 2015-16 елдан бирлешиләр, бүтән татар конгрессының карамагында. Төрле юнәлешләр буенча, эшләр буенча проблемаларны күтәрелә. Беренчедән, оештыру эшләре һәм 7 төбәктән чыгышларында ничек эшләре бара, нинди планнар һәм алар турында күтәрелә. Мәсәлән, Кузбасс, Свердлов өлкәсе, Пенза, Мариэл һәм башка төбәкләрдән ул темаларны күтәрделәр. Шуннан соң хәзергә краеведларның без менә анкета үткәрдек бүген җыярга махсус төбәкчеләр буенча справочник китап итеп чыгарырга эшне без башлап җибәрдек. Ул эш бара. Шуннан соң безнең инде төп юнәлешләрне караганда төбәкчеләрнең бу татар торак безнең авылларның һәм бистәләрнең тарихын өйрәнү бездән төп юнәлеш итеп куйдык. Бу эш буенча хәзер яңадан справочник төзергә. Чөнки тарих һәм безнең энциклопедия институты бу эшне алып баралар, ләкин безнең бүтән саны конкретно юк. Шуның өчен аны да эшләрне алып барырга кирәк һәм безгә төбәкчеләр һәм галимнәр ярдәм итәргә тиеш. Без инде шуннан соң без шәхесләрнең проблемасын күтәрик, чөнки шәхес аркылы милләтнең бөеклеген белеп була. Безнең мәсәлән бүген Питрәч районының җитәкчесе Мәүлә Кулыга 17-нче гасыр безнең философка темасы буенча бик матур илек без конференция үткәргәнек, шуның буенча да проблемаларны күтәрде һәм аларның безнең бөек шәхесләрнең биографиясын өйрәнү, гомерен, аларның иҗатын, батырлыгын, рухи мирасын һәм мәңгеләштерү темалары буенча да бик күп эшләр күтәрелде. Шуннан соң инде безнең тарихчыларны бик борчый мәктәптә һәм краеведение төбәк тарихын укыту проблемалары. Чөнки әле күптән түгел ТНБда күрсәткәне ул проблема без бар, чөнки тарихта төбәк тарихын мәктәптә укытмыйлар. Сез беләсез, соңгы елларда безнең шәхси музейлар күбәя башлады. Ул проблеманы да күтәрделәр һәм ул проблема буенча эшләр бара. Былтыр без конгресс аркылы безнең төбәкчеләрнең оешмалары аркылы конкурс үткәргәнек. Ул конкурсларны алга алып барырга.
туризм, этнотуризм проблемалары да мында Дамир абый да айтты аның турыда. Һәм безнең инде тәкъдимнәр булай булды. Беренче справочник шикелле чыгарга. Беренчедән татар төбәкчеләренең Евразиядагы һәм Россиядагы. Икенчесе бу татар авылларының справочнигы юкка чыккан авылларда керергә тиеш. Һәм уникаль төрле җирдә булган татар объектлары, мәсәлән, татар шәһәрләре исемле, татар урамнары, скверлар, шәхесләргә куйган мемориал. Без әле күптән түгел генә Министерство культура бу проблемаларны күтәргән, без дә шуны күтәреп чыгардык. Шуннан соң зур итеп тәкъдимнәр арасында мондый моментлар булды. Безнең инде без сөйләгән ягының турында төбәкчеләргә ярдәм итү фонды ачырга. У фонды турында да без уйларга кирәк дип уйлыйм. Шуннан инде төрле яктан безнең конкурслар, мәсәлән, безнең хәзер инде Камил Әлимич планда сөйләшү булды аның темасы яшьләр өчен төбәк проблемалары буенча махсус конкурслар үткәрү. Бер юнәлеш итеп инде татар топономиясе турында да безнең проблемалар килеп чыкты. Аны күтәрделәр, чөнки чит илләргә караганда монда булганда Татарстанда топонимия проблемалары күп. Безнең татарның иске исемнәрен кайтару, урамнарга һәм авылларга. Шуннан соң әйтеп китәргә кирәк. Безнең инде төп эшләрнең без 6 форум үткәрдек. Төрле төбәкләрдә һәр эш алып барачак. Алла бирсә, көз көне без Уралда үткәрәчәк. Альберт әфәнде, регламент нигезендә генә. Тамамлыйм, рәхмәт бик зур. Бер генә әйтеп китәсем килә. Васил Гаяз, сезгә һәм бөтен делегатларга безгә поздравительный хатлар килде. Без аны сезгә тапшырабыз. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә дә. Бик зур рәхмәт. Хәзер инде җәмәгать менә контроль ревизия комиссия рәисе турында игълан итер өчен мин Кадиминур Минсалих улын чакырам. Ул безнең Магнитогорск шәһәренең җитәкчесе. Игълан итегез, сез кемне тәкъдим сайладыгыз һәм кемгә игълан итәсез? Хәерле көн, хөрмәтле президиум, хөрмәтле делегатлар. Яңа сайланган ревизион комиссия җыелды. Фикер алыштык. Юнәлешләр билгеләнде. Ревизион комиссиясе рәисе кирәк һәм без бер тавыштан Кемерово өлкәсе делегаты, Кемерово өлкәсе төбәк татар милли мәдәни мәхтәрияте советы әгъзасы Хиснуллина Мәвлиха Тимершәйх кызын сайладык. Аңа да үзебезгә дә уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт. Хактан да уңышлар телибез. Бик җаваплы эш. Тагын әйтәсем кенә, менә Анвар Играмичның комиссиясе бик матур эшләде. Һәр вакытта да бердәм аңлап, закон һәм устав нигезендә дә шул ук эшләрне мин сездән телим. Җәмәгать, безнең регламент нигезендә хәзер тәнәфес 20 минут эчендә инде ял итеп монда керәбез дә. 5нче артада безнең зур концерт башлана. Иртәгә сәгать 9-га килеп, сәгать 10-да съездны дәвам итәбез. Шуңа күрә тәнәфес. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без Казан Экспо күргәзмәләр үзәгендә. Монда зур вакыйга. Бөтен дөнья татар конгрессының 8нче съезды бара. Ул Россиянең 76 төбәгеннән 35 якын һәм ерак чит илләрдән 1500 делегатны һәм шәрәфле кунакны берләштерде. Ул бөтен дөнья татар конгрессының 30 еллык юбилеена багышлана. Бүген инде без менә аның съездның беренче утырышында катнаштык һәм ул төгәлләнеп килә. Иртәгә, ягъни 2 август көнне Татарстан Республикасы президенты катнашында съездның пленар утырышы узачак. Бергә булыйк.